кич, Казан! Хәерле кич, дуслар! Бүген чыннан да минем бәйрәмем һәм мин бу бәйрәмне сезнең белән уздырасым килә. Сезнең алкышлар, сезнең һәрвакыттагыча матур йөзләрегез кирәк. Шуңа күрә рәхмәт, Казан, бүген безнең белән җыелганыгыз өчен. Әйдәгез, сезнең белән бергәләп бәйрәм итәбез. Башлыйбызмы? Мин әзер. Сез әзерме? Казан әзер! Ишетмим, Казан! Бергәләп җырлыйбыз. Давай, давай, давай. Казан, давай, давай. Юлларыңнан узарман, кулларымны сузарман, бергә үтәрбез озын юлларны. Күзләремә кара син, хисләремне аңла син, икәү җырларбыз иң матур җырларны. Күзләреңнән үбәрмен, кочагыма күмәрмен, гөлләрдә сула, сөю булмаса, кояш йөрәгемдә, аяз күңел күгемдә, җаныкаем синең хакта уйласам. Встретил меня, субханаллах, увидел меня, альхамдулиллах, какой хороший, машаллах, мы будем с тобой, иншаллах. Ты встретил меня, субханаллах, увидел меня, альхамдулиллах, какой хороший, машаллах, мы будем с тобой, иншаллах. У-ху-ху-ху. У-ху-ху-ху. Ишетмим Казанны бүген. Рәхмәт, дуслар. Әйдәгез бергәләп. У-ху-ху-ху. Э-э-э-э. Өметеңне аклармын, ят күзләрдән саклармын, яшәрбез икәү сөю илендә. Син мине яратканга, мин сине яратканга, бәхетле елмаям көнендә, төнендә. Күзләреңнән үбәрмен, кочагыма күмәрмен, гөлләрдә сула, сөю булмаса, кояш йөрәгемдә, аяз күңел күгемдә, җаныкаем синең хакта уйласам. Встретил меня, субханаллах, увидел меня, альхамдулиллах, какой хороший, машаллах, мы будем с тобой, иншаллах. Ты встретил меня, субханаллах, увидел меня, альхамдулиллах, какой хороший, машаллах, мы будем с тобой, иншаллах. Бәйрәмнәр белән сезне, дуслар. Яңа еллар котлы булсын. Рәхмәт бүген шушы кичәне бизәгәнегез өчен. Мин сезне яратам, сезнең өчен яшим. Казан, рәхмәт, дуслар. Бер, ике. Ты встретил меня, субханаллах, увидел меня, альхамдулиллах, какой хороший, машаллах, мы будем с тобой, иншаллах. Ты встретил меня, субханаллах, увидел меня, альхамдулиллах, какой хороший, машаллах, мы будем с тобой, иншаллах. Ху-ху-ху-ху. Ху-ху-ху-ху. Ишетмим, дуслар, сезне бүген. Ху-ху-ху-ху. Хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе, Казан. Күзләреңнән үбәрмен. Барчагызны сәламлим. Барчагызны яратам, барчагызны кочам. Чын мәгънәсендә бүген, дуслар, шушы бәйрәмне бүген үземнең генә бәйрәм түгел. Шушы бәйрәмне сезнең белән уздырасым килде. Инде кабатланам. Рәхмәт минем янымда булган кешеләремә. Рәхмәт әти-әниләремә. Рәхмәт шушы концертка күп юллар узып килгән, ерактан килгән кадерле кунакларыма, дусларыма һәм иң мөһиме, кадерле тамашачыларыма. Татарстанның атказанган артисты, татар эстрадасының кабатланмас җырчысы, мега популяр, шаккаткыч, искиткеч Гүзәл Уразова! Просто Гүзәл! Пирамида! Пирамида әйдәгез әле көчле итеп алкышлыйк әле. Гүзәл китми тор. Бүген без барыбыз бергә әлеге искиткеч Гүзәлнең туган көненә җыелдык. Туган көнең белән, Гүзәл! Яратам, кочам, барчагызны үбәм. Алла бирсә, хәзер рәхәтләнеп җырлыйбыз, биибез, күңел ачабыз. Рәхмәт, дуслар! Аллага шөкер, Аллага шөкер, Гүзәл бүген сәхнәдә бер түгел, 10 күренер. Иншалла. Инде ул бүген сезнең алдыгызда төрле яктан ачылыр, үзенең төрле форматтагы җырларын, үзенең төрле костюм күлмәкләрен сезгә тәкъдим итәчәк. Горур рәвештә Уразова фамилиясен йөртүче әлеге кыз бүген генә түгел, ә инде 15 ел дәвамында сез яраткан тамашачысы алдында ачыла бара. Ул һәр вакытны, һәр җирдә, һәр өлкәдә беренче булырга тырыша. Мәсәлән, ул беренчеләрдән булып татар инстаграмында челленджлар төшерә башлады. Татар эстрадасына беренче булып яңалык кертергә омтыла. Гомумән, классика, халыкчан стиль, заманча эстраданы берләштереп торучы һәм гомумән буыннарны тоташтырып торучы җырчы ул Гүзәл. Без яраткан Гүзәл Уразова. Сез, кадерле дуслар, бүген үзегез өчен бәлкем яңа Гүзәлне дә ачарсыз. Гүзәл бит ул үзе бер дөнья һәм менә ул җырлый да, бии дә. Әйтегез әле, эстрадада, безнең эстрадабызда бик күпләрме шулай булдыра ала? Әлбәттә, юк. Аңа карап сокланмыйча торырга мөмкин түгел. Шуңа күрә карыйбыз, сокланабыз, көчле итеп алкышлыйбыз һәм Пирамида, Казан бүген рәхәтләнеп бәйрәм итәбез. Сәхнәдә Гүзәл Уразова. Гүзәл Уразова! Җырлап биеп алыйк әле бер дусларым. Кем биер, шул кайтмый бүген. Киттек бергәләп. Килеп бас яныма, дәрт кермәсме җаныңа? Мин дә чыгып биим икән дип алтынчы рәттә утырма. Килеп бас яныма, бир кулыңны кулыма. Бигә Хәерле кичләр, тагын бер кабатлыгызны. Дуслар, чыннан да, бүген бөтен дөнья карый безне. Шулай инде, дуслар, киң бөтен Рәсәй буенча йөрибез. Безнең милләттәшләребез инде теләк белдерделәр. Безнең концертыбызны күрәселәре килде барсын да. Шуңа күрә без бүген туры эфирда Туган тел каналы белән бергәлектә һәм дә инде безнең YouTube каналыбызда шулай ук турыдан-туры эфир бара. Шуңа күрә елмаеп утырыгыз. Үзебезчә гөрләп, рәхәтләндереп җырлыйк әле бүген, дуслар. Ничек без яратабыз. Һава! Поехали! Якыннар, дуслар җыелса, дөнья түгәрәкләнә. Теләкләренең иң изгесен бүген Казанга телиселәр килә. Сәламәтлек, саулыгы гел ташып торсын. Өйләрегез һәрчак бай һәм мул булсын. Шатлыкта, бәхеттә бу ямьле җирдә татулыкта яшәргә. Сәламәтлек, саулыгы гел ташып торсын. Өйләрегез һәрчак бай һәм мул булсын. Шатлыкта, бәхеттә бу ямьле җирдә яшәргә. Безгә яшәргә. Тормыш диңгездәй дулкынлы, ашкынып ага көннәр. Дулкыннар берни дә түгел безгә, чыдам булсын җилгәннәр. Шулаймы, егетләр? Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын. Өйләрегез һәрчак бай һәм мул булсын. Шатлыкта, бәхеттә бу ямьле җирдә татулыкта Гөрләтеп! Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын. Өйләрегез һәрчак бай һәм мул булсын. Шатлыкта, бәхеттә бу ямьле җирдә Яшәгез, дуслар! безгә яшәргә. Ишетмим бүген дусларымны. Ай, рәхмәт! Ай, рәхмәт яусын! Күңеле моңга тулган чакта Җырлыйк әле бер рәхәтләнеп. Сагышларга юл куймыйча һәрчак яшик әле сөенеп. Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын. Өйләрегез һәрчак бай һәм мул булсын. Шатлыкта, бәхеттә бу ямьле җирдә Татулыкта, дуслар белән бергәләп. Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын. Өйләрегез һәрчак бай һәм мул булсын. Шатлыкта, бәхеттә бу ямьле җирдә яшәргә. Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын. Өйләрегез һәрчак бай һәм мул булсын. Шатлыкта, бәхеттә бу ямьле җирдә Татулыкта, пирамида. Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын. Өйләрегез һәрчак бай һәм мул булсын. Шатлыкта, бәхеттә бу ямьле җирдә Яшик, дуслар! безгә яшәргә. Кәефләр ничек, дуслар? Астагфир. Уже чәчәкләр менә башлады. Гүзәл, әстәгъфирулла димә. Бүген чәчәкләр бик күп булачак. Күрмәдем, артта күз юк бит, рәхмәт, дуслар. Шуңа күрә генә әйттем, исәнмесез, рәхмәт сезгә. Дуслар, ә без алкышлыйбыз, алкышлыйбыз. Бәйрәм көнендә алкышлар, елмаюлар Рәхмәт. Күбрәк булган саен яхшырак. Гүзәл Уразова. Бик зур рәхмәт. Беренче чәчәкләр, алкышлар. Котлы булсын. Дуслар, туганнар, рәхмәт. Хәзер чыгып җитәм, хәзер, рәхмәт. Ә безнең бәйрәмебез чынлап та алга таба дәвам итә. Менә залга карыйм да, шундый рәхәт булып китә. Күпме кеше чәчәкләр белән килгән, әйме әзерләр, алар котларга дип елмаешып, көчле итеп алкышлап утыралар. Шундый матур итеп киенгәннәр, ә? Шундый матур итеп алар түгел. Без Барыбыз да матур итеп килгәнбез диген. Без дә бит синең белән ясанып, киенеп бүген Гүзәлне котларга дип килдек. Карагыз инде моңарга. Карагыз инде аңарга. Татарстанның атказанган артисты Гөлназ Сафарова. Минем янәшәмдә Татарстанның халык артисты Искәндәр Хәйруллин. Котларга килүен килдек, әмма ә сез Гүзәлгә бүген ничә яшь тула дип уйлыйсыз? Нинди вариантлар бар? 18, 18 диләр бөтенесе бер авыздан. Дөрес түгел, 25 яшь тә 120 ай. Шулаймы? Хәзер саный башладылар, әйе, ничә-ничә дип. Син беләсеңме, 15 дип әйтә алабыз. Гүзәл Уразовага 15. Чөнки татар эстрадасында Гүзәл Уразова дигән йолдыз барлыкка килгәнгә нәкъ менә 15 ел булып китте. 15 ел эстрадада, субханалла. Һәм беләсеңме, әлеге түгәрәк дата белән, әлеге икеләтә бәйрәм белән Гүзәлне бүген сез котлыйсыз, без котлыйбыз. Әле татар эстрадасының күп кенә танылган җырчылары да бирегә чыгып, үзләренең иң популяр хитларын Гүзәлгә диеп җырларлар. Ә син нәрсә карап торасың? Алар җырларлар, ә син менә, Искәндәр, Гүзәлгә нәрсә бүләк итәргә җыенасың? Әйт әле безгә. Бөтен пирамидага. Син минем белән җитдирәк сөйләш, матурым. Нәрсә, нәрсә? Миңа кызык. Бәлкем тамашачылар да күргән, син күрдеңме? Пирамида кырыенда менә керер сул яктан аппак Мерседесны күрдеңме? Аппак Мерседес. Синме? Мерседес. Аппак. Нәкъ шундый аппак төстә кепка бүләк иттем. Ну, монсы була ала. Монсы була ала, кепка була ала, ие, молодец. Ләкин, беләсеңме, Гүзәл бүген безгә үзе бүләкләр ясар. Ул бүләкне алуга караганда үзе күбрәк бирергә ярата. Ул бүген безгә үзенең иң популяр җырларын бүләк итер. Ул бүген безнең каршыбызда үзенең күңелен ачып бирер. Песни в душе я взрастила ваши всходы. Ныне в отчизне цветите в тепле. Сколько дано вам огня и свободы, столько дано вам прожить на земле. Вам я поверила свое вдохновение, жаркие чувства и слез, чистоту. Если умрете, умру я в забвении. Будете жить, с вами жизнь обрету. В песне зажгла я огонь, исполняя сердца приказ и народа приказ. Друга лелеяла песня простая, песня врага побеждала не раз. Низкие радости, мелкое счастье я отвергаю, над ними смеюсь. Песня исполнена правдой и страсти, тем, для чего я живу и борюсь. Сердце с последним дыханием жизни выполнит твердую клятву свою. Песне всегда посвящаю себя я. Ишетелә канат кагыш. Китеп барышлары. Кырда йөргән чакта кыңгыравыгы бүләк иткәннәрең истәге. Шуннан бирле сине сагынганда кыңгырау чыңлавын ишетәмен. Җирдә, күктә кая барсам шунда күңелем синең белән очраша. Бөтен хыялларым чынга аша, зәңгәр кыңгыраулар чыңласа. Бөтен хыялларым чынга аша, зәңгәр кыңгыраулар чыңласа. Зата барма, дускай, зата барма. Олы юл бит, бәлки, адашмам. Синең серле зәңгәр күзләреңне башка күзләр белән алмашмам. Синең серле зәңгәр күзләреңне башка күзләр белән алмашмам. Маэстро. Рихард Вагнер исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Германия консерваториясының 17 ел укытучысы. Үзебезнең Муса Маликов. Һәм Гүзәл Уразова. Алкышлар. Рөстәм, рәхмәт, дустым. Болай гына җибәрмәсләр, Муса, алгарак барыйк тагын. Бу миңа түгел, сиңа алкышлар. Муса Маликов һәм Гүзәл Уразова. Бик зур рәхмәт, дуслар. Ә Мусаны таныдылар микән, Гүзәл? Муса Маликов дип әйтүен әйтәбез, тамашачы таныды микән теге кечкенә генә малайны? Исегездәме? 6 яшьлек малайны бөтен телевизорлардан күрсәткән иде бер заман. Үзе язган җыр башкара. Шаккатып тыңлый идек. Нинди җыр әле? Әссәламә галәйкүм. Әссәламегаләйкүм, әссәламегаләйкүм. Муса үсте? Алкышлар, дуслар, чыннан да, маэстро. Гүзәл Уразова, Муса Маликов. Тагын алып барасыңмы? Әйе, дуслар, Гүзәл чын артист буларак үзенең бөтен тормышын билгеле сәхнәгә багышлый. Алар бөтен гаиләләре белән иҗат юлында инде әти-әнисе артыннан баручы Эллари. Эллари да сәнгать дөньясында. Әлбәттә, һәм Эллари бүген сезгә пирамиданы тутырып килгән тамашачылар алдында чыгыш ясарга җыена. Бик зур сюрприз ясады әнисенә һәм сезгә. Эллари профессиональ рәвештә бию мәктәбендә шөгыльләнә. Һәм хәзер алар үзенең коллективы белән бергәләп бию бүләк итәрләр. Дуслар, әйдәгез әле көчле алкышлар белән каршы алыйк. Эллари бик каушый, бик дулкынлана. Әлеге зур сәхнәдә чыгыш ясаячак. Кызлар әзер, Искәндәр, без китәбез. Hi. I am looking for Molly. Go low, go slow, roll like a polo. A banana pole like you're glowing up a yo-yo. Go low, go slow, roll like a polo. A banana pole like you're glowing up a yo-yo. Pro when I said go, grow like an afro. Play like Ronaldo, hot like I'm death row. Weight in kilo, light as a pillow. Dance on my tiptoe, like a Thai box flow. Come, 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 we come with some, get a glass of rum, get a gun and some pum pum. Oh, fun, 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 let's get the mind up, get your head on the bum. It's been so long since we hung. So go low, go slow, roll like a polo, a banana pole like you're glowing up a yo-yo. Go low, go slow, roll like a polo, a banana pole like you're glowing up a yo-yo. Dance go off when I enter the building. Go low, go slow, roll like a polo, a banana pole like you're glowing up a yo-yo. Go low, go slow, roll like a polo, a banana pole like you're glowing up a yo-yo. Yeah, yeah, yo, yeah, yeah, yo, yeah, yeah, yo, yeah, yeah, yo, yeah, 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 yeah. Dance go off when I enter the building. Эллари Хакимова. Минем Эллари шундый зур булып үсте, дуслар. Мин туфлидә басып торам, ул туфлисез. Рәхмәт, балам. Бүген Элларига әйтеп куйдым. Мәйтәм, мине кочаклаганда зинһар өчен күтәреп алмады бит. Шуңа күрә рәхмәт, дуслар. Чыннан да горурланам, кочам, үбәм шушы балаларымны бигрәк яратам. Алар өчен яшим. Ул инде бүген борчылды шул хәтле. Ничек биербез микән? Мәйтәм, аяк үзе биетә ул безнең кадерле дуслар, туганнар булганда мәйтәм. Җырлыйсы килә, биисе килеп тора шуңа күрә. Элларины мин озатасым килә һәм әйтәсем килә, дуслар. Әле монысы беренчесе генә. Тагын икесе бар әле, Аллага шөкер. Алары биеп торалар, нәрсә әйтергә кирәк, кычкырып торалар. Алар белән ни, проблема әзрәк. Шуңа карамастан, дуслар, бүген шатланып сөйлисем килә инде. Иң кадерле кешеләрем, минем гаиләм монда бүген. Һәрвакыт миңа терәк булган кешеләр, һәрвакыт миңа нәрсә булса да, ярар Гүзәл, үтеп китәр әле дип әйтеп, янымда һәрвакыт көч биреп торучы кешеләр. Минем балаларым, минем кадерле җаным. Шуңа күрә, дуслар, Минем мәхәббәт һәрвакыт артып тора. Сезгә карата да мәхәббәт ул төрлечә була инде. Әти белән әни арасында, тамашачылар безнең белән сезнең арада да шундый көчле мәхәббәт. Кызлар, егетләр арасында. Шуңа күрә нинди генә мәхәббәт булса да, ул безне яшәтә, яшәртә, көч бирә. Шуңа күрә мәхәббәт өчен җырлыйк әле, дуслар. Бер-беребезне яратып, рәхмәт әйтеп, бер-беребезне сөеп яшик. Бу җырда без рәхәтләнеп, куллар болгый-болгый бер-беребезне сәламлибез. Сул якларда ой, җаным, рәхмәт. Мәхәббәт ул назы яңгыр кебек, сагыш борчуларын юдыра. Кирәк икән шашын хисләр белән шатлыгын җуйдыра. Мәхәббәт ул шундый серле үзе. Бер тынада кабат Йөрәкләрең генә түзеп торсын. Шулай бит. Яралы да үзе дәвалый. Мәхәббәт ул шундый серле үзе. Бер тынада кабат Йөрәкләрең генә түзеп торсын. Яралы да үзе дәвалый. Шулай инде нишләтәсең аны? Мәхәббәтне аңлап булмый һич тә, көтмәсәң дә килеп җитә ул. Чуалта да синең уйларыңны, Көтмәгәндә китә дә бетә ул. Мәхәббәт ул шундый серле үзе. Бер тынада кабат Йөрәкләрең генә түзеп торсын. Яралы да үзе дәвалый. Бергәләп әйдәгез. Мәхәббәт ул шундый серле үзе. Ай, рәхмәт. Бер тынада кабат Йөрәкләрең генә түзеп торсын. Яралы да үзе дәвалый. Әйдәгез инде бөтен пирамида белән. Аһа, аһа. Аһа, аһа. Әле безнең арада бүген Сөләйман абый утыра. 85 яшьлек юбилеен уздыра диделәр. Аһа, аһа. Кая ул? Аһа, аһа. Рәхмәт, җаныкайларым, яратам мин сезне барыгызны да. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, гашыйк итә ике йөрәкне. Кавыштырса гашыйк йөрәкләрне, димәк ул мәхәббәт кирәкле. Мәхәббәт ул шундый серле үзе. Бер тынада кабат Йөрәкләрең генә түзеп торсын. Яралы да Үзе дәвалый ул. Ике. Мәхәббәт ул шундый серле үзе. Бер тынада кабат Йөрәкләрең генә түзеп торсын. Яралы да үзе дәвалый. Уң якка. Дәвалый да үзе дәвалый. Эх, мәхәббәттә яшәгез. Аһа, аһа. Аһа, аһа. Яратам. Аһа, аһа. Аһа, аһа. Менегез, оялмагыз, җаныкайларым. Әстәгъфируллаһ. Әни, куркып киттем. Куркып киттем. Нәрсә, нәрсә, ләкин сыер сәхнәгә чыгыр дип уйламаган идек һич тә. Мин дә көтмәгәндә. Бу бәрәкәтле сыеры бит безнең, үзебезнең авылныкы. Рәхмәт, дуслар. Ой, чәчәкләр. Тик бу сыер никтер савылмыйча гына китеп бара. Саугыз. Ә юк, савылмап Гүзәл, китергән бит. сыер сава беләсеңме? Белмим шул. Зинһар тотып тор әле. Монда. Дуслар, ә без алкышлыйбыз әлеге моментта. Менегез, зинһар, үткәрәбез сезне. Гөлнара җаным, рәхмәт. А, монысы яңа мода. Ага. Селфи челленджлар Спасибо, төшерәбез. родной. Минем кояшымны. Рәхмәт, җаным. Ай. А, гафу итегез, монда сыер савылган икән инде. Савылган сөтләре дә бар, майлары да бар инде. Рима апа җаным. Минем дүртилеләрем монда бүген. Альберт абый, Рима апа, Дәүләтбаевлар. Бик зур рәхмәт, алкышлар җибәрик әле. Ух, малай, Дүртиледән бирле килделәр алар бүген. Гүзәл, Гүзәл, ә Озын син юлларны сизәсеңме, менә кыскартып. син мәхәббәт дип җырлагач, әйме? Кешеләрнең күзләре чаба башлады дигәндә, уңга, сулга, уңга, сулга карыйлар. Алар просто Илдар каясың дип, Илдарны көтәләр. Шулай, шулай. Дөрес әйтәсең. Җәмәгать, теге аппак Мерседесны хәтерлисезме? Менә хәзер нәкъ шундый аппак розалар тотып чыгачак ул. Әнә, әнә чыга. Илдар! Сәхнәдә Красиво! Ә үзе генә дә Аның түгел. балалары күп, тиз чыга алмый ул. Җыенып чыгып киләм. Менә Сөеклем. аларның Сине туган көнең белән җимешләре. котларга. Уф, җаным. Оп, чыга алдыгызмы ни? Алдым менә. Көчкә җыенып килдек әле. Сине котларга. Эй, балакайларым. Сөеклем. О, синең чәчәкләр күп икән дә, минекен күтәрә алырсың микән? Минеке бик авыр. Сөеклем, мин сине шундый яратам. Сине туган көнең белән котлыйм. 18 яшең белән. Син һаман 18-дә кебек, ничек без синең белән күрешкән идек, һаман шундый ул. Матурлана гына бара. Сөеклем, әлбәттә, инде рәхмәт әйтмичә булмас. Бүген залда утыручы әти-әниләргә, Гүзәлнең әти-әнисенә шушындый матур, шушындый булган, шушындый уңган кыз үстереп биргәннәре өчен чиксез рәхмәтләрем аңа. Аларга, дуслар, чыннан да шулай бит. Рәхмәт әйтмичә буламы менә шушы сәхнәдән? Алар залда утыралар, сөеклем. Инде әйтергә кирәк, күп кешеләрдән ишетергә туры килә. Гүзәл ул бай, диләр. Чыннан да, дуслар, Гүзәл бай. Аның гаиләсе бар, аның алма кебек 3 баласы бар. Менә дигән ире бар. Телдән тартып алды. Дуслар, сөеклем, сиңа рәхмәт әйтәсе килә. Менә шушы балаларга, әлбәттә, шушы 15 ел кайтып кермичә эшләгән гастрольләр вакытында вакыт тапканың өчен. Ул бит әле Гүзәлнең әнисеннән теге барда, Пермь якларында, анда бик күренмибез бит инде, күршеләр сорый ди. Фира, ул Гүзәл балаларны үзе табамы ул, или гел постоянно гастрольдә йөри бит ул дип әйтәләр ди. Шуңа күрә, сөекле, мин сине яратам. Шиксез, син беләсең, мин сине ничек яратканымны. Илдар Хакимов, Гүзәл Уразова, Элари, Камила, Самир. Һәм минем җаным. Рәхмәт. Самир, нишләдең ул? Ни, бәбәем дип әйтәм инде хәл. Мин өйрәнгән шулай дип әйтергә. Без шулай дип дәшәбез, җаным, бәбәем дип сөйләшәбез. Камила да сине котлыйм ди. Без бераз гына төнлә студиядә җыр яздырып алдык аның белән. Кызым, җырлап бирәсеңме? Әйдә әле. Без булдырабыз аны хәзер. Туган көнен беләм, туган көнен беләм. Мин яратам сине, әни, туган көнен беләм. Мин нишләргә баш ием әле аның өчен. Рәхмәт, балакаем. Самир, Улым, нишлисең син син? нәрсә? Мама, я тебя люблю! Всё, булды. Кыска. Кояшымны. Әйтә, ну нык нык ярата. Улым, Нык, нишлисең? тату, Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов гаиләсе. Кызың үтеп китте, смотри. Шулайрак булып чыкты шул. Зур үсте. Мин Акыллы гына шатланам гына. булсыннар Минем чыннан да. шатлыкларым. Дуслар, барысы бергә Җырлыйбызмы? җырлатабызмы хәзер? Җырлыйкмы? Шундый матурлар җырлатмыйча мөмкин түгел. Рәхмәт, җаным. Мин аларны шул хәтле яратам. Сәхнәгә бергә чыксак, җырламыйча калмыйбыз бүген, дуслар. Балалар өчен яшик без, шулай бит? Балаларыбыз исән сау булсыннар, әйдәгез әле бергәләп. Лай, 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 лай. Балаларда, балаларда тормышыбыз нәмеемен. Кызларым дип, улларым дип, яши әти-әни. Кызларым дип, улларым дип, яши әти-әни. Ходаемнан Көтеп алган бәхеткәйләр, иң зур шатлык юаныч. Саф сөюнең җимешләре, булсыннар гел куаныч. Саф сөюнең җимешләре, булсыннар гел куаныч. Бер, ике бергәләп җырлыйбыз. Ходаемның бүләге ул сөеп туймас газиз балалар, яратып, яратылып яши бик бәхетле ата-аналар. Лай, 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 лай. Лай, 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 лай. Балаларым, балаларым, нәсел аламчыларым. Улларым да, кызларым да, иң зур булышчыларым. Улларым да, кызларым да, иң зур булышчыларым. Ходаемның бүләге ул сөеп туймас газиз балалар, яратып, яратылып яши бик бәхетле ата-аналар. Ходаемның бүләге ул сөеп туймас газиз балалар, яратып, яратылып яши фәрештәләр сезне сакласын, фәрештәләр сезне сакласын. Амин, шулай булсын. Лай, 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 лай. Балалар исән сау булсыннар. Лай, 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 лай. Рәхмәт, дуслар! Сау булыгыз, балалар! Илдар Хакимов, Гүзәл Уразова һәм аларның балалары. Үләү хәзер. Чын гаилә. Әйдәгез әле алгарак әзрәк кенә. Әйдә, поклон яса, Самир, әйдә. Давай, баш иябез, яме, баш. Башыңны ий. Самир бик күп репетицияләр эшләгән ахрысы. Самир, дөрес, дөрес, бик башыңны имә. Ирләр бик каты баш ими, былай гына. Дөрес. Самир сине ишетми, ул бит әнә фотолар ясый монда. Сау булыгыз, балалар дип бит әле, әстәгъфирулла. Ярар. Ярар, дуслар, Әйдә, чыннан да. киттек. Кайтабыз. Җибәрик. Дуслар, без алкышлар белән озатабыз. Гаилә чынлап та бик тирән мәгънәгә ия. Сүз гүзәл китми тор әле. Тагын бер тапкыр тамашачы сиңа карасын. Карагыз әле, нинди уңган, булган кыз үскән. Ә гаилә, гаилә бит ул нәрсәдән Мактама тора? әле, Гөлназ, үләм. Юк, гаилә бит ул, беләсең нәрсә әйтәсем килә? Менә гаиләсе матур дибез, димме? Ләкин кеше бит үзе күргәнне үзендә дә булдырырга тырыша. Димәк, ул шундый гаиләдә үскән дигән сүз. Һәм бу иң беренче чиратта әти-әниләрнең зур эше. Гүзәлнең әти-әниләре хөрмәткә ия кешеләр бүген залда, әлбәттә, кызлары янында. Әйдәгез әле аларны да күрсәтик әле тамашачыларга. Гүзәлнең әтисе Әскәр Марсель улы, әнисе Фира Зариф кызы Уразовлар. Сез кайда икән? Исәнмесез? Бу якта икән. Аңламыйм, кая Һәм утырабыз. бер пар булгач, аларның кодаларын да әйтмичә мөмкин түгел. Илдарның әти-әниләре Нури улы Равил әфәнде һәм әнисе Камил кызы Әлфия ханым. Исәнмесез? Исәнмесез? Алар каушап, горурланып, чәчәкләр тотып, утырыгыз, утырыгыз, зинһар өчен. Басты кеш басып куйдылар, име? Утырыгыз, сөенеп утырыгыз, горурланып утырыгыз. Уразова Хакимов белән. Гүзәл, инде хәзер теге әти-әниләргә багышланган җырың бик урынлы булыр дип уйлыйбыз. Мин дә шулай дип уйлыйм, чөнки чыннан да мондый кичләр бик кабат-кабат кабатланмый, дуслар. Рәхмәт яусын, мине яратып, мине тыңлап, менә шушы ерак юлларны якын итеп килгән әти-әниләремә. Онытмыйк, дуслар, туган якларны, туган нигезләрне, әти-әниләрне, әби-бабайларны. Онытмыйк. Баш иям алар алда бүген. Кошлар сыман аерылып китеп, онытмагыз туган якларны. һәм үстергән ата-ананы. Еллар узып китәр, балалар, сукмакларга явыр акарлар, салкынаеп китәр аралар, салкынаеп китәр аралар. Онытмагыз безне, туган якны, туган нигезне, нигезне бит сагына сезне. Онытмагыз безне, ешрак кайтыгыз, балалар, якын булсын һәр чак аралар. Онытмагыз безне, онытмагыз безне. Туган нигезләрне онытмагыз, без булырбыз сезгә иң зур терәк, бездән сезгә бары шул теләк. Ничә еллар үтсә дә, балалар, балалар бит әти-әни өчен бала булып һәр чак калалар. Бала булып һәр чак калалар. Онытмагыз безне, туган якны, туган нигезне, нигездә бит сагына сезне. Онытмагыз безне, ешрак кайтыгыз, балалар, якын булсын һәр чак аралар. Онытмагыз безне, онытмагыз безне. Онытмагыз безне, туган якны, туган нигезне, нигездә бит сагына сезне. Онытмагыз, онытмагыз безне, ешрак кайтыгыз, балалар, якын булсын һәр чак аралар. Онытмагыз безне, онытмагыз безне, онытмагыз. Әни, бөтен халык сине таптыра. Күрсәтим әле бөтен дөньяга. Кая синең кайнанаң диләр. Менә шундый яраткан кайнанам бар минем, Әлфия исемле. Әти, рәхмәт зур итеп сезгә. Сәхнәгә күтәрелегез әле барыгыз да. Без Шулай итикме? Әлбәттә, мондый Әйдәгез. талантлы балаларның әти-әниләре дә талантлы булырга тиеш инде. Бик талантлы булырга тиеш әти-әниләре. Чәчәк Рәхим бирәбез, итегез, диләр. рәхим итегез бирегә. Амин, рәхмәт, апа җаным. Алар куркалар, каушыйлар, үзем алып менә шуңа. Дуслар, без алкышлыйбыз, алкышлыйбыз, чөнки әле алар нәрсәгә менгәнлекләрен аңламыйлар. Ey, шундый гади тамашачым, рәхмәт яусын барчагызга. Алып беттем. Чәчәкләрне бирергә ярый. Җыгылма, яме. Барысы да яхшы, монда гади кешеләр бар, үзебезнекеләр, авылдашлар күп монда. Әү, җаным. Кызым, сине туган көнең белән котлыйм. Мин сине бик яратам. Әни күп сүзле безнең, рәхмәт әнием. Монда бит тайминг, тайминг ул белә просто. Гүзәл, син безнең килен түгел, бәбкәм. Син безнең кызыбыз, кыздан да артык. Минем бит бер бөртек тә кызым юк е. Син безгә бер үзең биш кызга торып җитәсең. Рәхмәт бик зур әти-әниләр. Әти-әниләр. Бик яратабыз, котлыйбыз сине туган көнең белән. Рәхмәт яусын. И рәхмәт әни. Әлфия апа хисләнеп китте. Хисләнә, хисләнә кочаклый, әйме? Беләсезме нәрсә, әти-әниләр, әйдәгез әле без сезнең арагызда шундый батл оештырып карыйк әле. Беләсезме нәрсә ул батл? Белмибез дә. Курыкмагыз, бәй, бу сүзе генә куркыныч аның батл. Ә болай исә сез берәр нәрсә дә уйный беләсезмендер инструментларда? Әти баянда уйный инде безнең. Беләбез, әйе, беләбез. Миндә мәгълүмат бар, кем нәрсәдә уйный белгән. Шуңа күрә апчыгыйк әле сезгә бу инструментларны, ярыймы, каршы килмәсәгез. Әскәр абый, тотыгыз баяныгызны, дуслар, без алкышлыйбыз. Фира апага аңа Фира апага нәрсә? Аның үзе белән. Әни, гармошка. Флейта Аның тавышы үзе белән. Равил абыйга курай. Кстати, менә бу курай Рөстәм Вәлиев эшләгән курай, дуслар. Безнең легендабыздан калган курай. Һәм Әлфия апа кечкенә генә булса да гармун. Бик кечкенә дә түгел инде ул, шактый зур, әйме? Хәзер менә без импровизацион рәвештә Гүзәлне тәбрикләп карарбыз да. Димәк, Әскәр абый, Фира апа, башлыйбыз сездән. Әйдәгез, без әти-әниләрне монда күчерик, дуслар, без алкышлый торабыз, алар бассыннар барып, үзләренә уңайлы урыннарга. Позицияләрне алыгыз. Юк, гафу итегез, болай булмый. Артист кеше алай артта торырга тиеш түгел. Әйдә, кил, җаным. Бераз алгарак күчик әле, алайса тамашачы сезне күреп бетерми. Алкышлыйк әле әтисен. Менә шулай. Менә, менә хәзер яктыда. Урал таулары артыннан кызарып таңнар ата. Тыл буйларын уята. Әй, ямьле тыл буйлары, әрәмәле урманы. Кая гына барсаң да мин онтасыбыз юк аны. Кая гына барсак та без онтасыбыз юк аны. Мин моны үзебезнең туган якларга багышлап җырлыйм. Безнең үзебез Уралда туып үскән, шуңа шул җырны җырларга булдык. Әскәр абый, Фира апа, рәхмәт сезгә бик зур. Бик зур рәхмәт. Әти бер нота белми, но уйный. Рәхмәт, дуслар. Супер. Инде хәзер без Илдарның әти-әнисенә күчәбез. Равил абый, Әлфия апа, әйдәгез әле сездә мощный гына бер әйбер уйнап күрсәтегез әле. Туктагыз, туктагыз. Хәзер. И киттек. Молодцы! Дуслар, ә без әле Әскәр абыйны, беләсезме, киләчәк туган көне белән дә котлый алабыз. 14 гыйнварда аңа 60 яшь тулачак, Алла бирсә. 60, Алла бирсә. Әти, чын күңелдән сине тәбриклисем килә. Алдан булса да. Алдан ярамый бит инде. Ә без җыелышырбыз 14 көне шушы составта. Ну ладно. 14 көнне килербез алла бирсә. Әти-әниләр, каушамагыз, килегез алгарак, тагын бер тапкыр башыгызны иегез халык каршысында. Алайса алар шундый тыйнак кына сәхнәнең хәзер артына кереп китәләр инде. Артка баралар да артка баралар. Шул уңайдан мин дә кызым туган көне белән котлам. Котлыйсым килә. Сиңа тазалык инде, бәхет, киләчәктә уңышлар. Бәхетле бул. Әлбәттә, ул горурлана. Ул горурлана үзенең кызы белән. Уразова. Яңа еллар белән бөтен залдагы килгән кунакларны, аларның гаиләләрен, балаларын барысын да котлыйм. Сезгә мул тормыш, тазалык, бәхет барыгызга да. Әти-әниләр, рәхмәт сезгә бик зур. Гүзәл балакаем, дип әйткәч тә ярый. Сиңа Ходай барысын да биргән. Ул талантын, ул матурлыгын, Ходай сине ярдәменнән генә ташламасын. Туган көнең. Рәхмәт яусын, шундый изге теләкләр. Амин, шулай булсын дип әйтәсем килә. Без исә безнең күз алдында оешкан ансамбльгә көчле алкышлар бирәбез һәм әлбәттә сезне әти-әниләр залга озатабыз. Рәхим итегез урыннарыгызга. Рәхим итегез. Һәм безнең Гүзәлебезнең генә түгел, бөтен залда утырган һәм Бик зур рәхмәт. Алла исәнлекләрен бирсен. Бөтен әти-әниләргә исәнлек, саулык теләп калабыз. Булдыралар. Каян тугансыз, каян тугансыз дип сорыйлар. Менә каян туганбыз. Илдарның таланты да каян килгән. Әти кайткан саен берәр курай алып кайтыгыз әле ди. Ана курайның бер коллекция аның анда. Даже Рөстәм Валиевныкы да бар. Әти-әниләргә алкышлар, Гүзәлгә алкышлар, рәхмәт. Гүзәл Уразова. Дуслар, без әлбәттә әти-әниләргә бик рәхмәтле. Алар исән-сау булганда чынлап та зур эшләр эшләргә мөмкин. Алар балаларны да караша, Аллага шөкер. Һәм шулай ук без рәхмәтле партнерларга да. Әлеге концертның партнеры Бәрәкәтле. Экранга игътибар Мы итик. влюбились в эти продукты. Они вкусные, натуральные, полезные и недорогие. Молоко и молочные продукты Бәрәкәтле. Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын. Бәрәкәтле сөте табында булсын. Бәрәкәтле сөте, сөт ризыклары натураль. Һәркем шатлансын. Бәрәкәтле сөт продукциясе әле генә менә чыккан сыердан бүләк буларак барды. Бик зур рәхмәт безнең партнерларыбызга. Һәм шулай ук күреп торасыз, бик матур чәчәкләр белән бизәлгән сәхнә. Иликс Арт чәчәкләр салонына да көчле итеп алкышлап алыйк әле. Шулай ук безнең партнерыбыз. Инде беләсезме нәрсә, монда Гүзәл җырлый тора, ә сәхнә артына запискалар килә. Шуңа күрә, Гүзәл, мөмкин булса, без сине тагын сәхнәгә чакырыр идек. Күбесе котлаулар, күбесе тәбрикли, шигырь юллары язганнар. Ләкин бар монда берничә сорау да. Гүзәл, шуңа күрә аларга җавап биреп Әйе, кит әле син. Менә берсе аны күп кешегә инде андый сорауны бирәләр. Синең хыялың ни дигән? Дөресен генә әйтимме? Дөресен әйт, бүген бит без барлык дөресен дә әйтәбез. Ялганласаң да ышанабыз инде без. Бер-ике сутка берәр җирдә йокларга. Аю кебек кар астына кереп. Дөресен әйтергә куштыгыз бит. Әйе, әле менә Дөресен. Тагын бер-ике өч сәгатьтән шул мөмкинлек сиңа ачык Тәтиячәк. булыр. Юк, минемчә, аның иртәгә гастроль туры башланып китә Себердә. Хәзер үкме? Шулай да булырга мөмкин. Гүзәл, тагын бер сорау, синең исеңдә калган, сине дулкынландырган һәм башыңа кереп калган төш бармы ул шундый? Тоже дөресен әйтергә кирәк. Дөресен. Оятсызын сөйләмә инде. Юк, ансын сөйләмәсбез. Димәк, кергән оятсызы да. Сиңа вообще сүз әйтеп булмый, Искәндәр. Юк, дөресен генә әйткәндә, дуслар, иң куркыныч төш минем өчен. Концертка соңга калам, чәчне җитешмәдем. Уже җырларга кирәк, әле мин әзер түгел. Һәр артистның менә бу иң куркыныч төше. Дөрес, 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 дөрес. Мин аны почти көндә күрәм. Эй, җаныкаем. Гүзәл, аннан соң тагын менә бу записка, Куллар кулда дигән җырны зинһар өчен башкарып китегез әле. Минем егетем ерак Себердә, мин аны бик яратам, шул җырны тыңлаганда аны һәрвакытны искә алам дип язган залда утыручы бер тамашачыбыз. Һәм шунысын әйтеп китәргә кирәк, әлеге җырны башкаруыңны һәр концертыңда диярлек сорыйлар синнән. Дөрес, сез дөрес әйтәсез, бу записка каян килеп чыкты әле бу записка? Запискаларны безгә кертеп баралар бит. Шулай Әле ма? синең анда тагын 77 котлау запискасы бар. Өйгә Рәхәтләнеп кайткач укырсың. укырсың. Юк, чыннан да Себер дигәннән минем бүген монда залда Себердән Ноябрьсктан килгән дусларым утыра, Илкам абый, Земфира апа. Һәм мин аларны менә шушы залда күрүемә бик шатмын. Дуслар, алкышлар җибәрик әле зинһар өчен. Ерак юлларны якын итеп, кадерләп килгән дусларыма зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм мин беләм, Земфира апаның теге Себер дигәч искә төште инде. Земфира апаның яраткан җыры ул Куллар кулда. Соң ул язгандыр аны. Егетем диеп ире турында әйткән булып. Әйе, ул һәрвакыт кыз белән җегет кебек яшьләр, шуңа күрә бу җырны мин рәхәтләнеп җырлап китәсем килә. Дуслар, ну, ә Рөхсәт без булса. рәхәтләнеп әлеге сәхнәне Гүзәлгә калдырабыз. Бергәләп җырлыйк, дуслар, бу инде бу җырга бер ун ел бардыр инде. Аскар Усманов көе. Куллар кулда булсын, күзләр күздә булсын. Бәхетле яшик барыбыз да, шулай бит? Чиксез җиһан киңлегендә якты йолдыз син ул дидең. Меңнәр арасыннан иркәм, сине сайлап, сине сөйдем. Куллар кулда, күзләр күздә. Кирәк түгел артык сүз дә. И Ходаем, теләгем бер, нурлы гомер бирсен безгә. Сөюебез ялкынында җылынырбыз икәү иркәм. Нинди бәхет Ходай безгә чын мәхәббәт бүләк иткән. Куллар кулда, күзләр күздә. Кирәк түгел артык сүз дә. И Ходаем, теләгем бер, тарлы гомер бирсен безгә. Күз тимәсен, сүз кермәсен, арабызга гомер буе. Киләчәктә көтсен безне мәхәббәтнең алтын туе. Куллар кулда, күзләр күздә. Кирәк түгел артык сүз дә. И Ходаем, теләгем бер, парлы гомер бирсен безгә. Бергәләп җырлыйбыз. Куллар кулда, күзләр күздә. Мәхәббәттә яшәгез. Рәхмәт яусын. Ходаем, ник шундый зур букетлар алып чыгасыздыр, ә? Ул аны ничек күтәрсен? Ой, Ринат дустым, рәхмәт яусын. Бу минем братлар. Ильяс, Инсаф. Перимнәр, монда бит бүген барсы да. Гүзәл. Әй, бу Гүзәл, якта бу утыралар якта. икән. Гүзәл, бу якта. Җаныкайларым, бик зур рәхмәт. О, баламны. Ой, моны. Бусы юынырга да булды. Бөтен нәрсә алып килгәннәр бүген. Баектырдыгыз, рәхмәт яусын барчагызга. Игелек күрегез, ярыймы мине шулай зурлаганыгыз өчен. Гүзәл бик борчылды инде. Мин ди бер күлмәктән 4 җыр җырладым түгелме ди. Гүзәл бар. Киен яңа күлмәгеңне күрергә әзербез сине. Рәхмәт Гүзәл яусын. Уразова. Рәхмәт яусын, киттем. Халыкчан стиль, заманча эстрада, мондый гүзәл безнең барыбызга да таныш. Ә бүген сезнең яңа гүзәлне күрәсегез киләме? Өр яңа гүзәлне. Мондый рәвештә сезнең аны күргәнегез юк. Ул бөтенләй яңа яктан ачылырга әзер. Игътибар экранга. Ишектән чыктылар, юлыма бастылар, киртәләр тезделәр, абынсын диделәр. Әмма мин качмадым, җавапсыз калмадым. Батлга мин әзер. Ага, ну ничек сезгә мондый гүзәл? Менә нишләтәсең, а? Ну сөйкемле булгач бөтен нәрсә килешә бит инде, а? Ай-яй. Ә сез, хөрмәтле тамашачылар, менә хәзер үк бүгенге концертның махсус кунагын каршы алырга әзерме? Зур сюрприз итеп, Гүзәлне тәбрикләргә дип, рус эстрадасының танылган җырчысы Согдиана килде. Казан каршы ал! Согдиана! Жизнь играет сердцами, что же дальше будет с нами? Сердце болит, мое сердце магнит. Ассаламу алейкум! Я очень рада быть здесь сегодня с вами, дорогие мои. Я вижу, что у вас отличное настроение. Ну что ж, очень рада поддержать прекрасную Гюзель. Незаметно исчезает призрачный туман. Ты попался в мои сети, словно мальчуган. Это все мой сладкий обман. Не было и нет сейчас того, что в первый раз. Не вернуть лунное сияние, что любила нас. Мы с тобой не вместе сейчас. Мое сердце болит, мучается, мается. Сердце болит, бьется, стучит. Мое сердце горит, только не тается. Да, тебе говорит. Сердце магнит, сердце болит. Мое сердце горит, только не кается. Да, тебе говорит. Сердце магнит. Поняла, что погибаю я без губ твоих. Я сама попала в эти сети на двоих, но меня к себе не зови. Не забудешь, знаю, любишь это навсегда. Оставайся здесь навек, а мне лететь пора. Это жизнь и это игра. Мое сердце болит, мучается, мается. Сердце болит, бьется, стучит. Мое сердце горит, только не кается. Да, тебе говорит. Сердце магнит, сердце болит. Мое сердце горит, только не кается. Да, тебе говорит. Мое сердце болит. Сердце болит. Жизнь играет сердцами. Сердце болит. Мое сердце болит, мучается, мается. Сердце болит, бьется, стучит. Мое сердце горит, только не кается. Да, тебе говорит. Сердце магнит, сердце болит. Мое сердце горит, только не кается. Да, тебе говорит. Сердце магнит. Рәхмәт сезгә. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо, дорогие друзья. Я очень счастлива сегодня быть здесь, на этом прекрасном концерте. любимой вашей певицы, прекрасной артистки, у которой сегодня еще и день рождения. И я очень рада поздравить Гузель. Гузель, дорогая, поздравляю от всей души. Спасибо, Рад. Спасибо вам огромное за творчество, за такую отдачу своему зрителю, за преданность своему делу. И я очень за вас счастлива, что сегодня, в день рождения, вы самая счастливая, потому что у вас полный зал ваших зрителей. Это самое главное для артиста, который отдает себя полностью своему делу. Спасибо, Поздравляю. Сагдиана. Ну, аплодисменты. Где наши бурные, мои любимые певицы, мои подруги? Мы столько лет дружим. Я вообще, честно, не ожидала, Сагдиана, когда она позвонила, я лично приеду, я даже не ожидала, честно, я до конца не верила. Сколько лет мы общаемся, и раз уж мы на татарстанской земле, Сагдианочка, да. Может, споем дуэт? Я очень буду счастлива. Можно? А вы, дорогие мои. Очень красивая песня. Спасибо. Алкышлар кирәк була. Нигә генә дигән җырыбызны. Болай җырлаган юк иде әле. Нишлим икән һаман сине оныта алмыйм. Берничек тә күңелемне юата алмыйм. Нишлим икән, кая барыйм, кая китим? Сер йомгагын кемгә генә икән сүтим? Нигә болай, нигә болай булды икән? Нигә генә сөю гөле сулды икән? Кем гаепле, синме, минме, мәхәббәтме? Нишләтергә газап булган мәхәббәтне? Кем гаепле, синме, минме, мәхәббәтме? Нишләтергә газап булган мәхәббәтне? Ну почему так вышло, ты мне подскажи? Кто виноват в потере столь большой любви? Как же теперь, как быть теперь с душой моей? Ведь не могу забыть, когда была твоей. Зачем же так, зачем все так, я не пойму. И почему увял твоей любви цветок? Кто виноват, внутри кричу. Я возвращаюсь с запада на восток. Сезнеңчә матур итеп, Сагдиана! Это круто. Моя Спасибо. Самая любимая певица. Спасибо, Гузелечка, родная. Очень взаимно, дорогая моя. Можно еще раз обнять? Конечно. Просто класс. Хорошего вам концерта и до новых встреч, друзья. Я очень счастлива. Алкышлар Гузелечка, белән поздравляю. озатыйк. Мы еще не прощаемся. Ничегрәк, дуслар? Сорыйм әле сездән. Шулайрак булырга тиештер инде. Рәхмәт килгәне өчен тыңлап, шул хәтлем рәхәтләнеп бүген. Сагдианага рәхмәтләр әйтәм, барлык килгән дусларыма зур рәхмәт әйтәсем килә. Без инде, дуслар, бүген бик күп кунаклар чакырдык, алар барсы да юк димәделәр, килеп җиттеләр. Бүген монда туймазыларыбыз да, дүртилеләр монда бүген, ноябрьскийлар бар да төбәгеннән минем туганнар, дусларым монда. Аннан соң Уфалар монда, Туган тел каналы монда. Бүген иң кадерле миңа якын кешеләр монда. Барыгыз да, кадерле тамашачылар, әти-әниләр. Тагын нәрсә кирәк, дуслар? Иң зур бәхет. Мең яшәгез. Шул хәттем яратам. Барчагыз өчен гомерем буе җырлап яшәргә ризамын. Шуңа күрә без инде тагын үзебезнең бер җырыбызны җырлап китәсебез килә. Әлбәттә, Сагдианадан соң русча җырлап карарга булдым. Шуңа күрә сез нәрсә дип әйтерсез монсына? Что с тобой? Зачем меня ты ранишь? Теми же любимыми руками. Что со мной? Зачем тебя я раню? Острыми, обидными словами. Только давай врагами не будем. Вспомни, ведь мы любили друг друга. В душу давай ножами не будем. Мы же с тобой любили друг друга. Только давай врагами не будем. Вспомни, ведь мы любили друг друга. Душу давай ножами не будем. Мы же с тобой любили друг друга. Что с нами? Ведь мы же с тобой были в космосе, мы бешено любили. Хочешь, я отдам за тебя душу? Не бросай мне сердце слов ненужных. Только давай врагами не будем. Вспомни, ведь мы любили друг друга. В душу давай ножами не будем. Мы же с тобой любили друг друга. Только давай врагами не будем. Вспомни, ведь мы любили друг друга. Душу давай ножами не будем. Мы же с тобой любили друг друга. Только давай. Душу давай. Только давай врагами не будем. Вспомни, ведь мы любили друг друга. Душу давай ножами не будем. Мы же с тобой любили друг друга. Ой, Ранил Рубилевич та чыккан. Бик зур рәхмәт. Ранил Рубилевич, полномочный представитель Республики Башкортостан. А, Республики Татарстан в Башкортостане, Раниль Рубилевич. Спасибо большое, что приехали к нам, уважили. Туган көн белән котлыйм. Бик зур рәхмәт сезгә. Монда күп кеше җыелды. Мин бүген Уфадан килдем. Бик матур бүген Гүзәл күрсәтте безгә концерт. Әле тагын тыңлыйбыз, утырабыз. Котлыйм. Бик зур рәхмәт, Ранил Рубилевич. Ой, Радик. Спасибо. Спасибо. Дуслар, инде монысы безнең директорыбыз Радик сүз әйтәм диде бүген, шуңа күрә ярар инде, мин әйтәм, тыңлап торам дидем, шуңа күрә. Добрый вечер, дорогие друзья. Добрый вечер. Как вам праздничное выступление? Сөйли. Перед нами колоссальное талантище. Человек, который работает, не покладая рук. Человек, который имеет способности, имеет желание творить, удивлять, радовать всех нас. С днем рождения тебя, Гузель! Мы, для нас, для нашей команды огромная честь работать с тобой. Новых высот, покорение новых высот, новых целей. С днем рождения, Гузель! Наш продюсер Радик Гатин. Рәхмәт, Радик. Ну, күбрәк сөйләде. Мин оялам бит, үзең беләсең. Туган көнем белән сине. Рәхмәт яусын. Алла исәнлегегезне биреп, бергә исән сау шулай эшләргә булсын, дуслар. Әлбәттә, без тукталып калмыйбыз, без алга барабыз һәм шуңа күрә бүген инде һәрбер җырланган җыр инде ниндидер яңа ачылыш, ниндидер яңа омтылу булып кабул ителсен һәм инде әлбәттә мин һәрвакыт сезнең гүзәлегез булып калачакмын. Рәхмәт. Чәчәкләр күп бүген. Әйдәгез әле, бу җырны инде без күптән җырлыйбыз, шуңа күрә чәчәкләрне сезгә дә каратып куям. Казан, бергәләп! Син миңа үз йолдызым, минем күкләрем бу. Синеке бүләк ит син мәхәббәтне, булырсың бары минеке. Бүләк ит сагышларыңны, минем бәхет булыр синеке. Үзгәртсәң язмышларымны, синең бәхет булыр минеке. Син, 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 син генә яшә йөрәгемдә, син, син бары син генә яшә күңелемдә. Мин, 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 мин генә яшим йөрәгемдә, мин, мин бары мин генә яшим күңелемдә. Беләсең, мин сине ничек сөям, күзләр үзләр әйтә. Аңлата синең ярату хисләреңдә, назлар булып кайта сиңа. Бүләк ит сагышларыңны, минем бәхет булыр синеке. Үзгәртсәң язмышларымны, синең бәхет булыр минеке. Син, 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 син генә яшә йөрәгемдә, син, син бары син генә яшә күңелемдә. Мин, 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 мин генә яшим йөрәгемдә, мин, мин бары мин генә яшим күңелемдә. Дуслар, бергәләп! Йөрәгем син дип типкәндә, ятка урыны юк бит анда. Яшәвемнең мәгънәсе лә тик сине генә дәвасы җанга. Йөрәгем син дип типкәндә, ятка урыны юк бит анда. Яшәвемнең мәгънәсе лә тик сине генә дәвасы җанга. Ләй, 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 лә, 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 ләй, лә, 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 ләй, лә, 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 ләй, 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 лә, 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 ләй, ләй, лә, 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 ләй, ләй, ләй. килә, дуслар. О! Толбазылар да монда икән. Исәнмесез. Спасибо. Флэш барабан шоу. Давай миңа. Уфа. О! Монда куй. Спасибо, родной. Алыгыз. Безгә бүген чәчәкләр, бүләкләр белән. Рәхмәт. Шундый куркып Гүзәлгә караган. Алкышлар җибәрегез әле, дуслар. Без төрле тамаклар да монда, талбазылар монда. Күпме кунаклар. Рәхмәт, Юлечка җаным. Бик зур рәхмәт. Гүзәл Уразова! Арымадыгызмы? Татарстанның от казанган булса да, барыбер халык артисты. Росты Гүзәл. Сезнең Гүзәлегез, Татарстанныкы рәхмәт. гына да түгел, Россиянеке. Зурлыйсыз бигрәк. Рәхмәт, дуслар. Мин сезне болай бик нык яратам. Кочам, үбәм. Без дә сине. Хәзер чыгам. Гүзәл Уразова, сезнең алкышлар. Шушы урында, хөрмәтле ханымнар һәм әфәнделәр, концерт тәмам. Дип әйтергә мөмкин иде. Ләкин әле барысы башлана гына. Иң кызыгы әле алда, дуслар. 15 минутлык тәнәфес, кабаттан шушы составта очрашабыз. Сагынып яна йөрәк, очрашабыз ник сирәк. Яшәр өчен, яшьнәр өчен миңа бары син кирәк. Сиңа барыр юлымда үсә куе тал тирәк. Адаштырмас өчен юлда миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Сәлам килә үзең юк, өзелә шуңа үзәк. Серләремне сөйләр өчен миңа бары син кирәк. Яратулы караштан гөлләр үсә тизрәк. Иң матурын бирер өчен миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Йөгереп менәр идем таулары биегерәк. Шунда бергә менәр өчен миңа бары син кирәк. Авыр чаклар килгәндә булырмын сиңа терәк. Сынауларны узар өчен миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Ятка урыны юк бит анда. Яшәвемнең мәгънәсе лә тик синең генә дәвасы җанга. Мәхәббәт ул назлы яңгыр кебек, сагыш борчуларың юдыра. Кирәк икән шашкын хисләр белән башкайларың тәмам җуйдыра. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада кабат давылый. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралый да үзе дәвалый. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада кабат давылый. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралый да үзе дәвалый. Мәхәббәтне аңлап булмый һич тә, көтмәсәң дә килеп җитә ул. Чуалта да синең уйларыңны, сиздермичә синнән китә ул. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада кабат давылый. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралый да үзе дәвалый. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада кабат давылый. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралый да үзе дәвалый. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, гашыйк итә ике йөрәкне. Кавыштырса гашыйк йөрәкләрне, димәк ул мәхәббәт кирәкле. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада кабат давылый. Йөрәкләрең генә түзеп торсын, яралый да үзе дәвалый. Мәхәббәт ул шундый серле үзе, бер тынада кабат давылый. Йөрәкләрең чакырмый. Мәхәббәт улы кабынырга рөхсәт сорап тормый. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең. Көннәремне, көннәремне сөю назына төрдең. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең. Көннәремне, көннәремне сөю назына төрдең. Каян таптың ачкычларын йөрәгемнең түренә? Икәү бергә төшеник без мәхәббәтнең серенә. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең. Көннәремне, көннәремне сөю назына төрдең. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең. Көннәремне, көннәремне сөю назына төрдең. Йөрәк үзе кабул итә үзеңә тиң булганны. Әллә каян сизә бит ул дөрес белән ялганны. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең. Көннәремне, көннәремне сөю назына төрдең. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең. Көннәремне, көннәремне сөю назына төрдең. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең. Көннәремне, көннәремне сөю назына төрдең. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең. Көннәремне, көннәремне сөю назына төрдең. Ай-яй-яй, микрофоны да кабынмаган. Искәндәр Хәйруллин! Гөлназ Сафарова! Һәм әлбәттә инде Гүзәл Уразова бүген биредә Казанның иң затлы залларының берсе Пирамидада үзенең иң якын кешеләрен, тамашачыларын, дусларын җыеп туган көнен үткәрә. Һәм безнең бәйрәмебез дә алга таба дәвам итә. Әйе, һәм безнең кәефләр бик шәп булырга тиеш. Әйбәтме безнең кәефләр? Алгы рәтләрнеке ничего, арттагылар нәрсәдер ни. Әйбәтме сезнең артта? От малай, ә бигрәк тә кәефләр әнә теге бар янында яхшы булырга тиеш. Әй, бар янында, яхшымы сезнең кәефләр? Бардан килеп утырганнарныкы да супер. Барда торганнарның авызлары әле ни? Нәрсәдер бар авызларында, шуңа кычкыра алмыйлар. Яхшы кәеф һәм бар дигәннән, иптәш Сафарова, безнең сәхнә артында бармы соң анда берәр нәрсә? Бар. Сөт. Эчәсеңме? Сөт. Сөт. Теге ак сыерны таки сауганнар. Саудык. Син нәрсә инде, Сафарова, 40-тан узып мине сөт эчәргә дип кем дип белдең? Кефир юкмы? Кефир юк, Искәндәр. Кефирны, сөтне барысын да балаларга бирдек. Әйдә, менә хәзер кефирсыз, сөтләрсез генә килгән артистларыбызны берәм-берәм сәхнәгә чакыра башлык. Чөнки алар бик күп һәм барысы да Гүзәлне котларга диеп сәхнәгә омтыла. Алар бик ыргылалар, алар бик ашыгалар, алар бик телиләр сәхнәгә чыгарга һәм аңлавыгызча сәхнәдә иң беренче булып, иң кызуы чыгачак, чөнки ул иң беренче булырга тели. Чыгармасак та чыгачак ул. Барыбер, аны туктатып булмый. Ул бит ялкын. Ул Татарстанның ат казанган артисты. Ул бит торнадо. Ул Нурлат мишәре. Фирдүс Тямаев. Син искә дә бәлки алмыйсың да, ә мин дәштем әле түзмәдем. Юк шул онытмадым, әй син яшьлек ярым, сине генә эзли күзләрем. Белсәң иде, белсәң иде, белсәң иде, өзгәләнүләрнең күңеле, кавышулар насыйп булмаса да, нинди бәхет сине сөю. Белсәң иде, белсәң иде, белсәң иде, өзгәләнүләрнең күңеле, кавышулар насыйп булмаса да, нинди бәхет сине сөю. Сәлам, Казан! Просто покайфуй, и все. Назлар белән тулы кичләр без, үзәк өзеп төшә исләргә. Йөрәк канатланып, утлар кебек янып, синнән сәлам генә килсә дә. Белсәң иде, белсәң иде, белсәң иде, өзгәләнүләрнең күңеле, кавышулар насыйп булмаса да, нинди бәхет сине сөю. Белсәң иде, белсәң иде, белсәң иде, өзгәләнүләрнең күңеле, кавышулар насыйп булмаса да, нинди бәхет сине сөю. Bakayım buraya. Neden değiliz? Kullarını küterdik. Küterdik, küterdik kullarını. Mana. Mana bulay. Sazgılar bilərsizmi? Hadi ikiniz. Буласылар булган инде диеп, Яшим юатып. Сабырлык бир, Раббым, без ялгышкан бугай. Бер-беребезне белсәң иде, өч тапкыр кычкыр. Өзгәләнүләрне күңелле, кавышулар насыйп булмаса да, нинди бәхет сине сөеп. Бергәләп белсәң иде, белсәң иде, өзгәләнүләрне күңелле, кавышулар насыйп булмаса да, нинди бәхет сине сөеп. Кавышулар насыйп булмаса да, нинди бәхет сине сөеп. Тагын бер җыр. Бу минем туган көн түгел бүген. Бу Гүзәлгә дигән мышка булмады микән? Рәхмәт сезгә. Ну әйдә, минекен уздырыйк. Эш атнадан минем туган көн бит. Рәхмәт. Так приятно. Менә шунда куйым әле, ни, аннары оныттым, яме. Алайса, шулай чәчәкләр бирәләр дә, ялгыш онытылып кала, аннары кайткач хатын сорый. Кемгә калдырдың дип. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хәерле кич, хөрмәтле Казан каласында яшәп ятучы кардәшләр. Нурлат якларыннан, Мишәрстаннан зур кайнар сәламнәр алып килдем. Инде бүгенге бәйрәмгә килгәндә, әле менә кырыйдан карап торабыз, бик матур, шундый җанлы концерт бара, юбилей бара, туган көн бара. Илдар белән Гүзәлгә килгәндә, мин инде аларның төркемендә 10 ел элек, 2008-2009 елларда без Әмир Камалиев белән, Әмир абый белән без алып баручылар булып эшләгән идек. Менә шунда мин инде звезда булдым. Туганнар арасында. Теге сорыйлар да, кая эшлисең дип, мәтәм Гүзәл Уразовада. Ярар, нәрсә әйтәсе килә? Бүгенге көндә хатын-кызлар арасында зал җыючы, концерт куючы, беренче рейтингта беренче урында тора ул Гүзәл Уразова. Гастрольдә йөргәндә Илдар белән талашып та бетәйек, сугышып та бетәйек, әллә көнләшә иде Гүзәлгә. Шундый матур парлар, шундый матур балалар үстерәләр. Аларның ике яктан да әти-әниләре белән без бик таныш, чөнки Пермь якларына барсак, Гүзәлнең әти-әнисендә кунып, тәмле ризыклар ашап чыгаек. Әлшәй якларына, Башкортстанга барсак, Илдарның әти-әнисе каршы алып авылда шундый матур өйләре, мин инде Әлшәйгә барган саен сөйлим, әле менә бүген күрештек. Алар тәмле бәлешләре белән, җылы урыннары белән каршы алалар иде. Менә әле кечкенә малаен күргәнем юк ием. Илдар үпкәләде дә, ахыры мәтәм малаең сиңа ошамаган дигәч, теге ярай генә алмасын инде каты. Шуңа күрә нәрсә әйтәсе килә, әти-әниләренә бик зур рәхмәт. Гүзәлнең беренчедән туган көне белән, аннан 15 ел менә юбилее белән. Гастер монда чыгып җырлавы, аның дөресен әйткәндә берни дә тормый. Ә менә юлда йөрүе 15 ел, гастрольдә йөрү, өстеңдә 15-16 кеше булу һәм аларның алар белән бергә аралашу, төрле шәһәрдән шәһәргә бару, белмисең кая кунасын, белмисең кая нәрсә ашаганын. Үзебез дә бит инде гастрольдә теге теләсә кая кунабыз, теләсә кем белән, теләсә нидә. Яра, аңладыгыз инде. Менә шу. В общем, нәрсә әйтәсе килә? Бары тик уңышлар. Мин кайтам авылыма. Менә шул җырның исеме дә кайтам әле авылыма дип атала. Но миңа сезнең адреналин кирәк. Кулларны күтәрдек. Кайтам әле, кайтам әле, авылыма, авылыма. микән күрше тирә, әткәй-әнкәйләр дә бар микән? Менә болай. Исән имин микән күрше тирә, әткәй-әнкәйләр дә бар микән? Төшләремдә кайтам авылыма, канатланып очып ашкыным. Зәңгәр күлмәк киеп ак яулыктан, әнкәй көтә анда сагынып. Төшләремдә кайтам авылыма, канатланып очып ашкыным. Зәңгәр күлмәк киеп ак яулыктан, әнкәй көтә анда сагынып. Ничек? Болаймы, болаймы? Туда Габделали! Вот это да! Булмый хәзер, булмый миңгәш, кайтам әнкәй, кайтам әнкәй. Yanlarında син сагынгач, yanlarında сагынгач. Араларда йөгереп үтәрсең, озын юллар, урау юл яткач. Менә болай. Араларда йөгереп үтәрсең, озын юллар, урау юл яткач. Төшләремдә кайтам авылыма, канатланып очып ашкыным. Зәңгәр күлмәк киеп ак яулыктан, әнкәй көтә анда сагынып. Төшләремдә кайтам авылыма, канатланып очып ашкыным. Зәңгәр күлмәк киеп ак яулыктан, әнкәй көтә анда сагынып. Кайтам Түбән Норлат авылына. Мишәрләр! Нурла! Вперед! Кайтам әле, кайтам әле, авылыма, авылыма. Сырашырга, сырашырга, кәләк-бәлләр, кәләк-бәлләр. Исән минем икән күрше тирә, әткәй-әнкәйләр дә бар микән? Исән минем икән күрше тирә, әткәй-әнкәйләр дә бар микән? Төшләремдә кайтам авылыма, канатланып очып ашкыным. Зәңгәр күлмәк киеп ак яулыктан, әнкәй көтә анда сагынып. Төшләремдә кайтам авылыма, канатланып очып ашкыным. Зәңгәр күлмәк киеп ак яулыктан, әнкәй көтә анда сагынып. Төшләремдә кайтам авылыма. Гүзәл, туган көнең белән. Казан, рәхмәт. Мин сезне просто люблю и все. Төшләремдә кайтам авылыма, канатланып очып ашкыным. Зәңгәр күлмәк киеп ак яулыктан, әнкәй көтә анда сагынып. Зәңгәр күлмәк киеп ак яулыктан, әнкәй көтә анда сагынып. Әнкәй көтә анда сагынып. Рәхмәт! Яңа еллар белән сезне! Фирдүс Тямаев. Рәхмәт! Фирдүс Тямаев. Фирдүс Тямаев. Ике җыр арасында яртысын дөрес, яртысын ялган сөйләүче Фирдүс Тямаев. Бүген дә тыңлап тордылар сөйләгәнеңне. Лучше теге яктан кер. Әйе, тегендә сине көтәләр. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт күчтәнәчләрегез өчен. Рәхмәт алкышларыгыз өчен. Менә Гел артистларга кул чабалар, әйме? Гел артистларга кул чабалар. Менә Татарстанда ике шәп, ике бренд алып баручылар бар. Алар икесе дә сәхнәдә. Кул чабыйк әле. Это же приятно. Белый, я тебя люблю. Ну, моны нишләтергә? Менә шуннан соң әйтәләр, ни өчен Фирдүс Тимаевны шундый мәхәббәт белән син игълан итәсең диләр. Ну, әлбәттә инде, Фирдүс Тимаев. Ох. Рәхмәт! Күпме, Исән сау бул, күпме рәхмәт. җырчы бүген Гүзәлне туган көне белән котларга диеп килде, ә күпмесе килә алмый калды. Шунлыктан алар дүрт юллыклар яздырып җибәргәннәр. Без хәзер аларның исемнәрен әйтмибез. Котлауларын, шушы шигырьләрен укыйбыз. Сез кемнән икәнен белә алырсыз микән? Кайсысы, кайсы җырчыдан? Әйдә, Искәндәр, башлыйсыңмы? Туган көнең, туган көндә бүләгем бар. Мин сине тиздән басам. Акшарлакның куш битендә. Илдарың белән балам. Габделфәт Сафин, әйе. Ә менә монысы кемдән? Котлыйм Гүзәл, залда утырам. Тыңламаган җырың калмады. Хатын янда, юк көнләми. Озак торды, атым чапмады. Нәфкать Нигъмәтуллин. Залда утырам. Ә? Әйе. Так, менә монысы, монысы, монысы кемнән? Аның кебегрәк итеп. Алай, бу алай мөмкинмени? Аның осталары бар, аның кебек. Җырларыңны тыңлый алмыйм. Карыйм да эчем поша. Җырларымны теге Элвин җырлый, ә сине Илдар коча. Әлбәттә инде Салават Фәтхетдинов. Ә менә сәхнә артында, хәзер сәхнәгә чыгам диеп торучы җырчы кызыбыз Уфаның үзеннән хәтле котлыйм, котлыйм диеп килеп җитте. Башкортстан Республикасының атказанган артисты Гүзәл Әхмәтова. Жаннарымны назга төреп, язлар килде менә тагы. Күңелемнең бөреләредәй гел тулышып ташыккан чагы. Сөюемне һич яшермим, күзләреңә карыйм. Син бит минем мәхәббәтем, күптән көткән ярым. Сөюемне һич яшермим, күзләреңә карыйм. Син бит минем мәхәббәтем, күптән көткән ярым. Җәйләремә алып чыгар чәчкәле кыр алан. Кошлар җырына илерә, атлыйм сиңа таба. Сөюемне һич яшермим, күзләреңә карыйм. Син бит минем мәхәббәтем, күптән көткән ярым. Сөюемне һич яшермим, сөюемне һич яшермим. Күзләреңдә алтын төсе, төшкән ап-ак томан. Яратудан канатланам, сиңа очам һаман. Сөюемне һич яшермим, күзләреңә карыйм. Син бит минем мәхәббәтем, күптән көткән ярым. Сөюемне һич яшермим, күзләреңә карыйм. Син бит минем мәхәббәтем, күптән көткән ярым. Рәхмәт. Хәерле кич, исәнсез, хөрмәтле Казан тамашачылары. Ни хәлләрдә яшәп ятасыз, Казан? Ай, сагындым сезне. Башкортстаныбыздан, Уфадан ялкынлы, кайнар сәлам барчагызга да. Без бит тугандаш, шулай бит, дус республика, иң якын республика сезнең өчен. Һәм инде шулай ук Гүзәлне дә тәбрик итәм. Яратам, хөрмәт итәм. Ничә еллар инде менә шушы сәхнәләрдә бергә чыгышлар ясыйбыз. Ике гүзәл булып матур иттереп йөрибез. Ул инде матур итеп йөри. Матур. Һәм инде шушы күркәм бәйрәмендә чыннан да бәхетләр телисем килә. Исән сау булып, бәхетле булып, шушы матур дөньяларда парлашып, озын-озын гомерләр кичереп яшәргә язсын. Альфред Якшыбетов җыры Гүзәл синең өчен. Әлдә син бар. Йөрәгемә даваларны син генә бит табасың. Сагыштан сулса күңелем кабат тычкын саласың. Ходай язсын сөюләрдә мәңге бергә янарга, янарга әле дә син бар йөрәгемне сагыштан даваларга. Ходай язсын сөюләрдә мәңге бергә янарга, янарга әле дә син бар йөрәгемне сагыштан даваларга. Сөям дигән сүзең белән җанга җылы бирәсең. Ходай биргән бәхте безгә күзләр генә тимәсен. Ходай язсын сөюләрдә мәңге бергә янарга, янарга әле дә син бар йөрәгемне сагыштан даваларга. Илһам алып хисләреңнән җырлый моңлы җырларым. Икәү бергә чәчәкләшеп үтсен гомер юлларым. Ходай язсын сөюләрдә мәңге бергә янарга, янарга әле дә син бар йөрәгемне сагыштан даваларга. Һәй, гүзәлем! Ходай язсын сөюләрдә мәңге бергә янарга, янарга әле дә син бар йөрәгемне сагыштан даваларга. Ходай язсын сөюләрдә мәңге бергә янарга, янарга әле дә син бар йөрәгемне сагыштан даваларга. Әле дә син бар йөрәгемне сагыштан даваларга. Әле дә син бар йөрәгемне сагыштан даваларга. Туган көнем белән! Гүзәл Уразова! Гүзәл Әхмәтова! Минем иң яраткан җырчыларымның берсе. Туган көнең белән сине чын күңелдән. Менә чакырганда Гүзәл чакырмасам да киләм диде. Шуңа күрә Гүзәл Әхмәтова Уфадан бирле бүген безнең белән. Зур рәхмәт. Аның бәбие туды әле генә. Шуңа күрә котлыйм сине, җаным. Шушы баланың бәхетен күреп яшәргә язсын. Гүзәл Амин. Әхмәтова яраткан җырчыбыз. Кабатланас моң иясе минем Гүзәлечка. Рәхмәт җаным, котлауларың өчен. Гүзәл Әхмәтова! Гүзәл Уразова. Гүзәлләр арасына басып, эх, теләк теләмәдем. Менә монда бер хат килеп төшкән әле. Әйе. Разик алып килеп бирде. Шуңа мин әйтәм, рөхсәт итсәләр, мин укып китәм. Әнием күзләре җырын җырласагыз бик рәхмәтле булыр идек дигәннәр. Мин дә 8 январда 41 елда туган шушы җырны тыңларга килдем дигән. Ул үзе монда булып чыга инде безнең туган көнчебез. Гомумән, дуслар, 8 январда туган кешеләр бик күп икән. Минем танышлар арасында да шундый шатланып, бәй, бәй дип бүген котлашабыз көне буе. Шуңа күрә бүген туган көн уздырган барлык тамашачыларым шушы залда утырса, барчагызны чын күңелдән тәбриклисем килә. Озын саулар, озын гомерләр, инде әлбәттә, шушы җырны җырлап китәм, бер генә куплетын искә төшереп, Әнием күзләре дигән җыры Зөфәр Хәйретдинов иҗат иткән иң матур җырларының берсе. Әнкәем күзләре, очкынлы үзләре, югалтмам алтындай сүзләре. Рәхмәт, әнием. Сүзен оныттым. Гөлназ, соңрак җырлармын мин бу җырны, а то җылыйм мин хәзер. Гүзәл, әйтеп җибәрер идем сүзләрен, но белмим. Менә нәрсә әйтергә дип торам, но белмим сүзләрен. Гүзәл, әлбәттә, соңрак җырлап күрсәтерсең. Гүзәл Уразова. Алып чыгам хәзер сүзләрен. Кинәт кенә чыгарып биргән, шулай булып китә, югалып каласың, шуңа күрә. Рәхмәт, дуслар, хәзер чыгып җырлыйм, Алла бирсә, рәхмәт. Бар, прогугли сүзләрен, прогугли. Менә шигырьне бит малай истә тоту бик авыр. Истә тоту гына авырмы соң? Аны уйлап табу бит бик кыен. Менә безнең Гөлназ бик оста шигырь чыгарырга, мин дә менә шулай. Син дә? Әйе, Шигырь чыгарасың. Сиңа карадым, карадым да. Менә чыгарыйм әле дидем. Әйдә, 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 сөйләп кара әле чыгарган шигыреңне. Бөек тауның башларында берәү моңсу көй суза. Моңы аның дәрьяларга һәм ана теге барларга тарала. Нихаль. Ничома? Ну, дөресен генә әйткәндә... Ну, тематикасы минем шул бер тирә инде. Ну, бик үк килеп чыкмады бугай. Искәндәр, сиңа проза белән игълан итсәң, яхшырак булыр. Шундый матур итеп, шигырьләрсез генә. Менә дәрт сүндергечләр бар бит кайбер хатын. Юк, мин сиңа киресенчә дәрт өстим. Проза белән дим. Яхшы, алайса, кадерле дуслар, каршы алыгыз. Сәхнәдә Ризат һәм Зинира Рамазановлар, дуслар. Язган икән сагышларга уралырга, әлдә сагынып чыгам синең юлларыңа. Китсәң дә син гаепләргә хакларым юк, рәхмәт кенә әйтеп калам булганыңа. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән ул яндырышым, көйдерүчем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул, син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем. Син икән ул яндыручым, көйдерүчем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул, син икән ул берәү генә. Югалмасын сагынулар, әйдә калсын. Килми әле сине бер дә онытасым. Әсәрләнеп әлдә шулай сагынудан, сине гомергә мине мәхрүм итә алмассың. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән ул яндыручым, көйдерүчем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул, син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем. Син икән йөрәк дип сабырлыклар табып кына. Сусап яшим карашыңа, тавышыңа. Өметсезгә сөюләр дә бәхет икән. Берәүләргә насыйп түгел анысы да. Син икән ул гомеремә сөяр кешем. Син икән ул яндыручым, көйдерүчем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул, син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем. Син икән ул яндыручым, көйдерүчем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул, син икән ул берәү генә. Син икән ул, син икән ул берәү генә. Алла рәхмәт язсын. Эй, әнисе тагын бер тапкыр. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Исәннәрмесез? Әссәламу алейкум, хөрмәтле яраткан тамашачыларыбыз. Барчагызны бер кайнар сәламлибез. Рәхмәт, шулай җылы каршы алганыгыз өчен, әлбәттә, менә Гүзәлне чын күңелдән тәбрик итәбез туган көне белән. Әле Алла бирсә, хәзер шушы җырдан соң котлап үтәрбез. Хәзер инде чираттагы җырыбызны җырлап үтәсебез килә. Җырның инде репертуарыбызда иң беренче җырланган җырларыбызның берсе Айдар абый Тимербаев көе, Айдар Минһаҗев сүзләре. Бул үземә генә. Китте! Азан. Әйдәгез әле бер кулларыбызны күтәреп үзебезчә менә шулай. 1 2 3 4. Телисеңме алып киләм сиңа, бу дөньяның өзеп бар гөлен. Юк, өзмә әле, өзмә, ким түгел бит бер дә, гөлләргә тиң синең күңелең. Бул Ринат һәм Зинира Рамазановлар. Ярай, ничек тә. Зур рәхмәт. Зинира Ризат Рамазановлар. Рәхмәт сезгә. Инде хөрмәтле Чакырабызмы? тамашачыларыбыз, әйе, менә сезнең форсаттан файдаланып, Гүзәлне чакырасы килгәние тәбрик итәргә ярый микән? Гүзәл Уразова. Алкыш чаптырыйк әле. Зинирасен сөйли тор, мин күчтән ашап чыгам. Без инде Гүзәл апаны котлыйсы килә, шушы матур Апа юбилей. димә әле, пожалуйста. Туган көне белән юк инде, хөрмәт итеп кенә, ул хөрмәт итеп Рәхмәт, кенә. җаным. Бик дулкынландык инде, дөрестән дә бик безгә инде Гүзәл белән Илдар үрнәк пар. Без инде аларга карап эшләргә тырышабыз, сәхнәдә иҗат итәргә тырышабыз. Дөрестән дә алар инде 15 ел сәхнәдә, әйеме? Әйе, менә Зинирны дәвам итеп, без инде туган көнгә нәрсә бүләк итәргә микән дип 2 көннән бирле әзерләнеп бирдек. Әйтәм, шундый үзенчәлекле бер бирәсе килә бит инде. Биографияларны, интервьюларны укыдык. Бер әйбер таптык, үзе теге якын инде авыл баласы буларак, сез бик каты мунча яратасыз икән, икегездәген чабынырга яратасыз. Кем әйтте аны? Менә интернетта язылган. Монда инде бүген чәчәк сезгә бик күп бирделәр. Без инде үзенчәлекле сезгә менә настоящий сабинский чәчәк бирәсебез килә. Чабынырга безне искә төшереп, Рәхмәт, чабынырсыз. Ясын. Непростой сабинский. Как раз себерке беткән. Әйе. Өйдә. Шуннан, Бездә себерке дип әйтәләр. Бездә миллек диләр. Ә, шулаймы? Әйе, Зинираларда пиннек. Кемдә Кайда ничек инде? ничек, барыбер яхшы. Әйе. Бөтен җирдә. Шуннан менә 15 ел гастрольдә Фирдүс әйтеп китте. 15 ел Әстәгъфирулла. буе сез инде юлда, юлда төрле вакыт була. Менә сезгә шушындый скорый помощь, андый монда бер нәрсә килеп чыга икән, безне искә төшереп, бу чыкмасын инде, кирәгә чыкмасын, нумыз бездән. Нервыларыгызны Инде басып Кирәкле әйбер. монсыда булышмаса, эчендәге менә шушы сезгә бәләкәй генә бер күчтәнәч, монсы булышыр, бу дару сезгә булышырга тиеш. Зур рәхмәт. Туган көнегез белән тәбрик итәсебез килә. Хөрмәтебез чиксез, бик зур рәхмәт шушы мәҗлескә чакыруыгыз өчен. Эй, рәхмәт. Ой, рәхмәт. Риза, Зинира Рамазановлар иң популяр парларның берсе бүгенге көндә. Мин аларны яратам. Һәрвакыт хөрмәт итәм. Рәхмәт тыңлап килүегез өчен. В общем, чакырмасагыз да киләм дигән тагын бер пар. Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Ну, чабынасы була инде, слушай. Рәхмәт сиңа. Үзе репетиция ясыйтыр, чабынырга. Шулаймы? Әйе, Әйе, иртәгә без сине бөтен хәзер чакырырбыз бераздан. Иртәгә рәхәтләнеп йоклаячаксың, Гүзәл чабыначаксың. Уразова һәм аның себеркесе. Кем килә мунчага безгә? Рәхмәт. Бу Ризат белән Зинира бигрәк саран. Икегез мунча керерсез диделәр, ә себерке берәү. Парлы булсын ие бит инде. Әллә син үзеңә дә сорыйсыңмы әллә дип торам мин. Юк, минеке бар. Куркып киттем. Минеке бар, янымда тор. Ә? Ә? Ә, ни? Ә? Ни? Моны ишетмәдек беребез дә. Юк, ул Моны ишетмәдек. Дуслар, экранга игътибар итик әле. Бик күп җырчылар бүген үзләренең тәбрикләү сүзләрен экранда җиткерә. Карыйбыз экранга. Гүзәл, сине чын күңелдән матур бәйрәмең туган көне белән котлыйсым килә. Сиңа иң мөһиме исәнлек, саулык, гаилә бәхете, гаилә тынычлыгы. Без сиңа бөтен гаиләбез белән бик сокланабыз. Син бик эшчән, бик тырыш. Гел шулай булып кал, сөйкемле, матур булып, бәхетле бул, хатын-кыз бәхете телим сиңа. Безнең гаиләдән сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Туган көнең белән сине. Чын күңелемнән сезне туган көнегез белән котлыйм. Инде күп еллар безнең сәхнәдә безгә үрнәк буласыз. Шул хәтле моңлы тавыш, шул хәтле искиткеч җырлар. Киләчәктә дә шулай безне шатландырып торыгыз иҗатыгыз белән. Хитлар, шәп клиплар. Яныгызда дусларыгыз булсын, тугры дусларыгыз, якыннарыгыз булсын. Бар да сау-сәламәт булсыннар. Мәхәббәттә яшәгез, бәхетле булыгыз. Дорогая наша Гузель, мы спешим поздравить тебя с этими сразу двумя знаменательными событиями. Это творческий юбилей. День рождения, конечно. Да, мы хотим выразить свои слова благодарности тебе за огромный вклад в развитие татарской эстрады. Во многом тебе помогает твой любимый, любящий тебя супруг Ильдар. Ему тоже привет, он большой молодец. Мы как-то погастролировав вместе, поняли, что вы очень хорошо друг друга дополняете. И вы единое целое. Оставайтесь всегда такими хорошими людьми, большой буквы, чтобы все у вас продвигалось все выше и выше. Хотя и в данный момент мы ощущаем, что вы на самой верхушке айсберга. Мы вам желаем всегда там и быть. И мы тебя любим, Гузель. Это тебе. Гүзәл, мин сине чын күңелемнән шушы сәхнәдәге юбилеең белән, туган көнең белән котлыйм. Һәм әлбәттә, мин теләр идем сиңа шуны, ул да әлбәттә бары тик сиңа матур җырлар һәм әлбәттә шушы матур җырлар арасында безнең уртак җырларыбыз да булсын иде. Әле син минем бик күп җырларымны башкарсаң да, тагын да әле алдагы көннәрендә бик матур сиңаларны яңаларын да башкарырсың дигән өмет белән калам. Гүзәл, син булмасаң, татар эстрадасын күз алдына китерүе авыррак булыр иде. Мин сине чын күңелдән котлыйсым килә, туган көнең белән, бәхеттә яшә, Алла бирса. Балаларының игелеген күреп, исән-сау озын-озын еллар, Илдар белән бер түшәктә картаерга язсын. Дорогая Гузель, я от всей души тебя поздравляю с днем рождения. И хочу тебе пожелать того, чтобы исполнялись все твои мечты, потому что ты этого достойна. Ты очень трудолюбивый человек, ты замечательная певица, одна из лучших в Республике Татарстан. И я знаю, что скоро у тебя вместе с Эльдаром будет большой концерт на главной сцене страны в Государственном Кремлевском дворце 23 марта. Я хочу пожелать вам, чтобы у вас все получилось, потому что я знаю, каково это проводить концерты на этой сцене, это волнительно, и это требует огромной подготовки. Я надеюсь, что у вас все получится, и надеюсь, что мой график позволит тоже приехать и поздравить вас лично, поддержать вас. И еще раз, с днем рождения тебя! Чын күңелдән туган көне белән котлыйм. Мин аңа уңышлар телим. Бик тырышып эшлиләр, сәхнәдә дә матур итеп яшиләр, балалар үстерәләр. Репертуарлары бай, һәрвакыт эшләп торалар. Аңарга иң яхшы теләкләрем, исән-сау эшләсеннәр. Матур пара сәнгатебездә. Сәламәтлек телим. Бик матур кешеләр. Гүзәл, сине ихлас күңелдән туган көнең белән. Әле туган көннән түгел, син сәхнәдә 15 ел хезмәт куясың. Сиңа бары тик уңышлар, иҗади уңышлар, гаилә бәхете, сәламәтлек. Ходай Тәгалә рәхмәтеннән, ярдәменнән беркайчан ташламасын сине. Уважаемый Гузель, от чистого сердца поздравляю тебя с днем рождения. И хочу тебе пожелать счастья. Самое главное счастье, семейного счастья. У тебя вот много детей, это прямо на тебя смотришь и прямо вдохновляешься. На самом деле хочешь тоже такую, хочу большую семью, и это пример. Гаилә бәхете. Бәхетле булып яшәргә, күп-күп матур җырлар, эштә уңышлар. Һәм инде бәхетле бул. Гел дә елмаеп яшә, авырма, җырлап яшә, кешеләрнең күңелләрен күтәреп яшә. Туган көнең белән, Гүзәл. Туган көнең. Ой, Гүзәл дускаем, мин тәбрик итәм сине туган көнең белән. Рәхмәт сиңа һәрвакыт миңа булган мөнәсәбәтең өчен. Һәрвакыт хөрмәт белән шулай матур сүзләр дә әйтәсең, чын күңелдән әйтәсең, зурлыйсың кеше алдында, халык алдында. Үзең молодец. Кабатламас моңың бар. Монысы инде табигатьтән, Ходайдан бирелгән. Шуны саклый беләсең. Җырлар сөйли беләсең. Матур итеп яши беләсез Илдар белән. Гаилә, балалар, заманча да яши беләсез. Олыларны да онытмыйсыз, үткәннәргә дә хөрмәт белән карыйсыз. Һәрвакыт шулай булсын. Бик җиңел түгел, һәрвакыт бигрәк тә хатын-кызга үз юлыңны алып барырга, үз җырыңны түкми чәчми җиткерергә халыкка. Әз ничә еллар инде үз тимәсен шушы юлда сез менә ничектер фидакарь хезмәт итәсез. Хезмәт итү итеп кабул итегез киләчәктә дә. Халкыбызга хезмәт итәргә язсын киләчәктә дә. Менә шуны мин сезгә телим. Сиңа телим, дускаем, Гүзәл. Бәхетле бул, яшь булып кал һәрвакыт. Һәм үз җырың, үз юлың, үз моңың булсын һәрвакыт. Бик зур рәхмәт, кадерле дуслар, кадерле артистларыбыз. Ә хәзер сәхнә... Әйе, Искәндәр, син дөрес әйтә башладың. Ә хәзер сәхнәгә без Туган тел телеканалының алып баручысын чакырабыз, ләкин аңарчы игътибар итегез, бүген безнең камералар бар залда. Һәм әлеге камералардан турыдан-туры трансляция бара. Туган тел телеканалында безне күрәләр, безне ишетәләр. Туган тел телеканалы бүген безнең белән. Кулларыбызны болгыйк әле камераларга. Һәм хәзер без Туган тел телеканалының алып баручысы Айгөл Габдуллинаны сәхнәгә дәшәбез. Ул да Гүзәлне туган көне белән котларга тели. Рәхим ит, Айгөл. Хәерле кич, хәерле сәгатьтә, хөрмәтле тамашачылар, сәлам Казан! Чынлап та бүген Казан гөрли, Казан дөрли, Казан гына түгел, бүген Уфа да гөрли. Гөлназ бик дөрес әйтте, әлеге мизгелләрдә Туган тел телеканалыннан безнең меңләгән, миллионлаган тамашачыларыбыз Гүзәл Уразованың туган көненә багышланган концертны карыйлар. Һәм без аларны чын күңелдән сәламлибез. Ә залыбызда, сәхнәбездә Гүзәлнең үзен сәламлисе килә. Гүзәл! Гүзәл, миңа бүген бик зур миссия йөкләтелгән, чөнки без бүген Туган тел телеканалының генераль директоры Азат Галинур улы Вахитовның шушы матур дипломын тапшырырга тиешмен мин. Татар һәм башкорт сәнгате һәм мәдәнияте үсешенә зур өлеш керткәне өчен Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Уразова диплом белән бүләкләнә. Ныклы сәламәтлек, исәнлек, саулык, гаилә бәхете, иҗади уңышлар телибез. Ихтирам белән Туган телнең телеканалының генераль директоры Азат Галинур улы Вахитов. Гүзәл, син чын, син тугры һәм син чын дус та була беләсең. Чөнки әлеге көндә эстрада сәхнәсендә дус була белү ул үзе батырлык. Һәм менә син шушы батыр шәхесләрнең берсе. Син тарих, син инде тере легенда һәм Гүзәл Уразова ул бренд. Гүзәл, Уфа сине көтә, Уфа сине ярата һәм инде Уфага концертлар белән генә түгел, ә ял итәргә дә килсәң иде дип, шушы матур бүләкне сиңа тапшырабыз. Илдар белән бергә килеп, Уфаның иң шәп ял йортларында ял итсәгез, без бик тә шат булыр идек. Туган көнең белән сине, дустым, туган көнең белән сине, җаным. Рәхмәт. Айгөл, китмә, җаным, китмә. Айгөл Габдуллина, мин әйтәсем килә Туган тел каналына тагын бер тапкыр бик зур рәхмәт шушы залда утыручылар, инде чыннан да дуслар, безнең концертыбызны Туган тел каналы аша бүген әлбәттә Башкортстанда да һәм инде кая безнең Туган тел каналыбыз бөтен киңлекләрдә, бөтен Рәсәйдә һәм инде чит илләрдә дә тота. Шуңа күрә рәхмәт Туган тел каналы бүген безне туры трансляциялаган өчен, һәрвакыт безне сезнең белән бәйләп торган өчен. Рәхмәт яусын, уңышлар телик аларга, дуслар. Рәхмәт бик зур, Башкортстан якларына да зур сәламнәр. Гүзәлдән. Рәхмәт, сиңа чираттагы чиратың җитәр. Хәзер, кадерле дуслар, Гүзәлнең Безгә монда әйтәләр, Гүзәлнең теге җыры әзер диләр. Һаман шул Google сүзләрне биргән. Сүзләрне таптым, дуслар. Бу җырны чыннан да күптән җырлаганым юк иде. Кинәт кенә чыгарып бирде дә, шуңа әзрәк югалып калдым. Но шулай да мин бу җырны җырларга әзерләнеп чыктым, шуңа күрә иң кадерле, иң җылы куллы безнең бер генә булган шушы дөньяларыбызда әниләребез шушы күзләргә карап яшиселәр килә. Шушы күзләр безне җылыта, үстерә, назлый, һәрвакыт карый, һәрвакыт әни, әни сүзе бөек сүз. Шуңа күрә бүген әниләрем дә монда утыралар. Бүген барыбызның исән сау булган әниләренә багышлап менә шушы җырны җырлап китәсем килә минем. Әнкәем күзләре, кызартмам йөзләрең, онытмам алдындай сүзләрең. Яшьләнә күрмәсен әнкәем күзләре, яшәрдә күрмәсен йөзләрең. Күрергә тилмерәм, төшләрдә тик күрәм әнкәемнең нурлы йөзләрен. Күрергә тилмерәм, төшләрдә тик күрәм әнкәемнең нурлы йөзләрен. Әнкәемнең алтын күзләрен. Мең яшәгез. Бик зур рәхмәт, Гүзәл, үзең мең яшә. Рәхмәт яусын сезгә. Алкышлар Өч бала әнисе үзе дә Гүзәл Уразова. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Рәхмәт, дуслар, ә хәзер Гүзәлнең иң яраткан җырларының берсе яңгырар. Рим Хәсәнов көе, Нур Даутов Сүзләре Сәрмәсән. Башкаручысы Илһам Шакиров исемендәге фестивальнең Гран-при лауреаты Илдар Хәкимов. Дусларым, чыннан да Гүзәлнең яраткан җыры һәм инде Башкортстан якларыннан кайнар сәламнәр булып яңгырасын. Бала чагымда бик яратып җырлаган җырларымның берсе безнең туган ягыбызда аккан Сәрмәсән елгасына багышлана һәм инде Гүзәлнең тормыш юлы, иҗат юлы да шушы елгалар кебек озын, матур булсын. Туган җирне бизәп Сәрмәсән, Уралып агасың. Ярларга түгел дулкыннарың, йөрәккә кагасың. Моңсыз калыр идем Сәрмәсән, белмәгәндә сине бер кашан. Дулкыннарың күчә күңелгә, җыр була гомергә. Ярларыңда синең Сәрмәсән, эзләрем калгандыр. Яшьлегем узган сукмаклардан, тик синнән эзләрмен. Моңсыз калыр идем Сәрмәсән, белмәгәндә сине бер кашан. Дулкыннарың күчә күңелгә, җыр була гомергә. Илдар Хакимов. Искиткеч җыр, искиткеч вокал Илдар Хакимов. Рәхмәт, дуслар! Менә кызык. Менә Илдар Гүзәлгә хәер җырын бүләк итте. Ә менә чын бүләк, бүләк нәрсә бүләк иткән микән, ә? Аннан Гүзәле дә нәрсә сораган микән? Алайса менә әйтик, минем хатын туган көн саен тун сорый. Аба, о нәрсәгә инде аның аңын хәтле тун? Белмим, әле алып караган юк. Юк, минемчә Гүзәл Илдардан бер нәрсә сорамагандыр дип уйлыйм. Ул теге бүләк дигәч читенсенеп кала. Мин үзем бирәм, үзем бирәм ди. Хәтта менә бүген дә бәйрәм көнендә Гүзәл сезгә бүләкләр тарата. Алып чыгыгыз әле бирегә лотереяны. Сез тутырдыгыз билгеле бер анкеталар. Анкеталарның бер өлеше әлеге вазада һәм шушы анкеталар буенча без хәзер 3 җиңүчене игълан итәчәкбез. Ә ярыймы бүләкләрне шулай ук? Бүләкләрне монда алып чыгарга. Бүләкләр бирегә чыга аламы? Бүләкләребез безнең иң беренче чиратта башлыбыз кечкенәдән без башта, әйме? Инде кечкенәдән зурга таба. Гүзәл Уразованың китабын уйнатабыз хәзер. Кемгә? Китап кечкенәме? Китап. Әле андан калганнары тагы да зуррак, беләсеңме? Бик зур рәхмәт. Димәк, ничек уйнатабыз? Болай әйләндерик әле. Тукта, анда бит кемдер иң беренче булып килгән, аларны бит. Менә әлеге китап Гүзәл Уразова ничек җырчы булырга дигән берсе, ә икенчесе Без икәү дигән китап. Һәм шулай ук әлеге кешегә Гүзәлнең, Илдарның җырлары да эләгәчәк, музыкаль диск. Менә берәр кешенең алып карыйсы киләме? Үзем генә алыйммы? Әйдә, Искәндәр, ал да. Ышанасызмы? Ярар, менә. Алдым һәм Роза, 54 яшь. Тагын 238. Тагын нинди мәгълүмат монда булырга мөмкин? Роза фамилиясе язылмаган. Яшен әйттең инде син. Абзалова. Сразу белде 54 яшь дигәч, бу мин, Роза 54 яшь. Абзалова. Аның бөек фамилиясенә булса да, кул чабыйк әле, кадерле дуслар. Әлфия апа булмаса да, Роза Абзалова, рәхим итегез. 238 без сезнең. Роза ханым, котлыйбыз, рәхәтләнеп укырсыз, ярыймы китапларны? Тагын бутыйбыз, бутыйбыз, бутыйбыз. Хәзерге моментта без шушы электроутюгны бүләк итәчәкбез. Техника. Бу Гүзәл Уразованың шәхсән үзенә бер катышы булмаса да, барыбер бит инде Яңа ел бәйрәмнәрендә шундый нәни күчтәнәч алу күңелле, һәм бу күчтәнәчне 485 номер, һәм бу Динар 36 яшьлек да дигән. Яше бик мөһим, бик мөһим, шуңа күрә әйтәбез. Да, сезнең номер Динар 485. Сез безнең беләнме, Динар? Менә ул Динар. Дуслар, Динарга алкышлыйк әле. Бәйрәм көнендә кунаклар безнең бүләкләр белән кайтып китә. Так, Динар, Динарга болай да авыр рәтеннән чыгарга. Динар, кил, кил, кил. Алла, бигрәк җырак. Бәлкем сиңа җибәрербез генә, менә тамашачылар. Теге тупны җибәргән кебек. Җәл тамашачылар, кадерле дуслар. Юк, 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 әйдә, үзең, үзең, үзең. Әйдә. Ай, рәхмәт. Менә, менә бүләк иясе. Динар, сезгә 36-мы? Чё-то 56-га тарта, түгелме? Эш авырмыни? Ярар, сезгә уңышлар һәм җиңеллек телибез. Дуслар, чираттагы зур бүләгебез безнең 23 март көнне Кремль дәүләт сараенда Мәскәүдә узачак Гүзәл Уразова һәм Илдар Хәкимовның концертына 2 кешелек чакыру билеты. Бик кыйммәтле билетлар, 10 000 сумлык чакыру билеты диделәр. Ого! Бисмиллаңны әйтеп алдыңмы, Искәндәр? Ого! Ого! Искәндәр Хайруллин, Камал театры артисты. 40 ничә яшь. Ай, мин! Дөресен әйткәндә, мин дә С хәрефен күреп алдым инде, Искәндәр. Сережа дип торам. София! София икән. София 56 яшь, 79 сезнең номер. София. София, София түгел, София. Әнә, ул да уртада. Ай, җаныкаем. 23 март көнне Мәскәүгә рәхим итегез. Дәүләт Кремль сараенда көтәбез сезне. Бәлкем тамашачылар аша җибәрербез сезгә. Аңа бик чыгу бик авыр. Кадерле дус тамашачылар, мин карап торам, зинахар үзегезгә эләктереп калма. Булды, булды, җибәрдек, җибәрдек сезгә билетыгызны. Ул китте. Менә хәзер карыйбыз безнең Казан тамашачысы нинди? Ай, молодцы, ай, молодцы. Менә иясенә барып җитте. Алкышлар безнең кадерле тамашачыларга. Алкышлар Гүзәл Уразовадан бүләкләр булды. Менә хәзер бүләкләрне биреп бетергәннән соң инде бер чибәр генә хатынны чакырыйк әле сәхнәгә. Уф, Алла, менә бүген, менә сез сиздегезме, җәмәгать? Бүгенгесе көндә аеруча менә Гүзәл Уразова булгач, гел чибәр хатын-кыз да чибәр хатын-кыз диләр. Соң аның ямьсезе белән нишләргә соң? Аның менә бит ярый урысларда әйтеме дә бар. Любовь зла, полюбишь и козла. Менә син нәрсә борчыласың? Козла дигән бит козу димәгән. Нормально, Искәндәр, борчылма. Әйдә, менә хәзер яндырып үзен чакырабыз. Чакырмасак, бәреп чыга. Мишәр катыны. Кадерле дуслар, татарларның мишәре. Давай. Матурларның красавицасы Илсөя Бәдретдинова. Давай дип кенә тора, давай. Да. Хәерле кич, хәерле кич. Кадерле, хөрмәтле тамашачылар. Ну, киттек. Баштан бер нормальный җырны җырлап карыйк. Вот шулай. Şatlansalar düşmanların bulması değil. Ümitin üstse tuğanlar o bizniki tügel değil. Suygen kişi кычкырып хәзер. Бар көчеңне җыеп торып бас. Бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. И тагын бер тапкыр. Бар көчеңне җыеп торып бас. Бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Юлларда егылулар өчен авыр кире торулары. Тайгак юлдан туры атлап барулары. Кул селтәгән дуслар дус түгел, ташлап киткән ярлар чит яр. Бер егылгач тора алсаң, өметең бар. Ай, рәхмәт. Бар көчеңне җыеп торып бас. Бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Бар көчеңне җыеп торып бас. Бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Беләсезме, җәмәгать, без бәләкәй чакта безгә бик күп кунаклар киләләр иде. Менә шулай итеп матур итеп табыннар корып, мәҗлесләр ясап утырганда, ике кешенең берсе басып, мин сезгә күңел тынычлыгы телим дип тостлар әйтәләр иде. Менә ул вакытта мин аңлап җиткермәгәнмен. Инде хәзер еллар узгач, үзем дә әкрен генә олыгаеп бара торган хатын буларак, чынлап та мәгънәсен аңлап, бүген һәммә барчагызга да аерым, аерым, аерым иттереп, күңел тынычлыгы телим. Калганын как-нибудь шунда. Китеп, бар көчеңне җыеп торып бас. Бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Ә бәлки бергәләп, ә? Торып бас, кычкырып. Бер егылып. Әйе. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. И тагын бар көчеңне җыеп торып бас. Бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Всё, соңгы тапкыр. Бар көчеңне җыеп торып бас, торып бас. Бер егылып торган егылмас, егылмас. Алга атла, алга атла, бер генә килми җиргә яз. Бер генә килми җиргә яз. Бер генә килми җиргә яз. От, рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Мөмкин булса мин Гүзәл еракмы икән? Гүзәл, канатым еракмы син? Чык әле син. Бүген шушындый көн инде, теге туйда әйтәләр бит, бүген генә түзегез дә, иртәгә бетә ул, яме дип. Бөтенесе котлый торган көн. Гүзәл, Ий, синең сөйләгәнеңне көтеп торам әле мин. Әйтәм, нәрсә әйтер микән инде хәзер? Гүзәл, без синең гайбәтеңне сөйләштек. Озак иттереп, син монда җырлаганда Фирдүс Тямаев белән әле тегендә бастык та, иләштек, саттык. Әйе, синең турыда мин әйтәм, уңган. Уңган шул ди. Мин әйтәм, син аңламыйсың. Аңлыйм, ничек аңламыйм? Мин дә концертлар белән йөрим бит, дим. Әйтәм, аңламыйсың. Синең нәрсә инде, мин әйтәм, син ике көнгә бер сакалыңны кырасың да, кайткан аш Кайтасың, ашарган, пешкән, балаларын караган, и бетте шуның белән бит, чыгасың да җырлыйсың. Мин үзем гастрольләрдә йөри торган хатын-кыз буларак, мин сокланам сиңа. Миндә бер бала, и мин өлгермим. Күз алдыңа китерәсеңме? Синдә өчәү бит алар. Өчәү, өчәү яңадан дүртенчегә Илдар бар. Үзе 10 бала кебек, әйме? Аларны ашатырга кирәк, киендерергә кирәк, юындырырга кирәк. Әле бит үзең бар яңадан. Ана Тямаевның тырнак ясыйсы юк. Чәч ясыйсы юк, бизәнәсе юк, әй бит. Шуны да сөйләштек. Мин әйтәм, ничекләр өлгерә икән. Беләсеңме, синең кебек хатыннар турында безнең авылда дөрес аңласың, породистые диләр. Ай, Гүзәл, син породистая кызы. Мин әйтәм, нәрсә дип чыгып манчыр икәнен дип басып тора идем. Вообще, беләсеңме, теге, давай конфетләнеп сөйләп тормыйм, эчемдәге тышымда, как есть, әйтәм дә кереп китәм, мин сокланам. Сокланам, еще ачу килә сиңа вакыты-вакыты белән. Потому что менә син шулай итәсең, ә мин шулай итә алмыйм, миңа ачу килә. Гафу ит, мин син теге әйберне сөйләсәм буламы? Сөйлим әле, әйме. Мин аны хәзер искә төшердем. Бер заман концерт белән йөри башладык, икенче бала туды да, мин концертка чыкмадым бер ел. Өйдә утырабыз, Илсияне өченче ел бит инде, концертка чыктым. Илсия күрде дә мине. Гүзәл, тагын бер ел утырып тор әле, пожалуйста. Түләнеп бетмәгән ипотекам бар иде, миңа әйтә. Мин әйтәм, пожалуйста, йөрмәс генә концертлар белән. Булды бит инде, җитте, эшләмәдең түгел, эшләдең. Мин әйтәм, давай хәзер мин эшләп алам, чак кына, өйдә утырып тор әле тагын. Тагын бер бала тапса ярар иде дип хыялланган идем шунда. Әз генә йөреп. Таптым бит мана шуны. Әйе, әйе. Мин сораганга күрә дигәнчә тагын. Гүзәл, былай кара. Чәчкә алмадым. Кирәкми. Әйе, беләсеңме? Юк, беренчедән котлыйм да, иң матур изге теләкләрне телим әле кешечә бер генә миндә, әйме? Телим, Алла боерган булса, беләсеңме, берәр кашан олыгаеп бетеп, Илдар белән кочаклашып, юрган астында балаларыгызның, оныкларыгызның фотосурәтләрен карап ятканда, узган гомерләрегезгә нәтиҗәләр ясап, үз бәхетегезгә үзегез шаккатып ятырга насыйп булсын. Ат-та-та поперло, так поперло, молодец. Вот, ат, яшәп тә күрсәттек тә ичмасам дип куркыттым мин сине, да? Менә шулай иттереп ятырга насыйп булсын, җәме. Чтобы менә бөтенесе дә син уйлаганнан күпкә яхшырак килеп чыксын, чики-пуки булсын. Җәме. Амин. Мин алдыңда да шулай сөйлим, артыңда да шулай сөйлим. Яратам, сокланам һәм бүләккә мин уйладым да. Минем иң зур хыялым гастрольләрдән кайтып кергәчтен, иртәнге якта кайтып төшәсең бит инде, бер 3-4 сәгать ятып аласың да, күзне ачам, эй, мин әйтәм, берәрсе килеп малайны ашатсын эй хәзер. Эй, шушы торып ашарга пешерергә булмасын эй дип. Шуның өчен безгә китереп куй син аны. Малайны бер? Сиңа әз монда. Бездә барсы да сыя. Шуның өчен, Гүзәл, мин уйладым да былай, мин сиңа сарык заказать иттем. Сарык тере түгел, курыкма. Менә берәр көнне шушылай гастрольдән кайткачтан, әйме, бик каты теге ашарга пешерәсе килмәгәндә, син мине исеңә төшерерсең әле. Илсия дөрес булган икән бит дип. Өеңә китереп бирерләр, яме? Пешереп, әзерләп, бөтенләй от и до поднослары белән, прямо рәхәтләнеп иттереп гаиләң белән утырып, кунакларың белән, гаиләң белән утырып ашый торган бүләк сиңа, җәме? Амин. Ашарбыз. Мин яратам сине. Бүген үк чакыраммы? Кунаклар күп бүген. Барысына да өләшербез. Бүген булса да. Илсиянең тәмле күчтәнәче дип. Люблю, целую. От души. Үзенең аның бер сүзе бар. Чукынчык дигән. Чукынчык син. Яратам шул чукынчыкны. Яратам шул чукын, да. И шушы темага яңадан бер җыр, яме? Миндә теге ашык кызлар дигән җырны әйтәм дә, гашыйк кызлар дип язып куялар. Гашыйк кызлар нормальный җырчылар җырлыйлар. Илсия Бәдретдинова ашык кызлар дигәнне җырлый. Потому что ул Илсия Бәдретдинова. Һәм Гүзәл Уразова. От души рәхмәт, җаным, от души, дустым минем. Җырла давай. Ашаудан калганмы, әллә зәхмәткә тарганмы, ябыга бөтен халык. Аштыралар, йөгерәләр, мода диеп тилерәләр, тәмам сөяккә калып. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта, модель булып йөри бирсен, җәяна кырыклы такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә ай тула, коры таш ашыга, үзе ярата, майсыз ит тәмсез була. Менә. Чәй белән тамак туймаса, аш килеш йоклап булмаса, ятыгыз тәмле аша. Ирләре тилергәннәрнең, гел кишер кимергәннәрнең, ятсын сөякләр капша. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта, модель булып йөри бирсен чәйенә кырыклы такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә ай тула, коры кашыга үзе ярата, майсыз ит тәмсез була. Хорошо. И тагын бер тапкыр, а? Электән шулай килгәнгә, бабайлар яши белгәнгә, саткан ябыккан атын. Алгы яктан карасаң да, арткы яктан карасаң да, таза хатын, шәп хатын. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта, модель булып йөри бирсен чәйенә кырыклы такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә ай тула, коры кашыга үзе ярата, майсыз ит тәмсез була. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта, модель булып йөри бирсен чәйенә кырыклы такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә ай тула, коры кашыга үзе ярата, майсыз ит тәмсез була. Коры кашыга үзе ярата, майсыз ит тәмсез була. Таза хатын шәп була. Алланың рәхмәте яусын үзегезгә. Гүзәл Уразованың җан дусты дип әйтергә мөмкин булган Илсөя Бәдретдинова. Рәхмәт. Илсөя Бәдретдинова. Ә хәзер беләсезме, без бер ир-ат башкаручыны сәхнәгә дәшербез. Ул да Гүзәлне туган көне белән тәбрикләргә тели. Менә нәрсә әйтәсем килә, ир-ат җырчыларны өч категориягә бүлеп карап була. Беренчесе шундый ух дигән ир-атлар, име? Алар һәрвакытны аерылышу турында, сагышлы мәхәббәт турында ташлап киттек дип, үкси-үкси, елый-елый җырлыйлар. Ә бар ах дигәннәре. Алар һәрвакытны шундый шатлык, барысы да яхшы, без биибез, без җырлыйбыз, тормыш гөрләп алга таба дәвам итә, супер диеп җырлыйлар, гел сикереп йөриләр. Ә бар менә өченче категория, ах дигән җырчылар, шундый ир-атлар. Алар просто хатын-кызга ошый торган ир-ат җырчылар. Алайса без шундый җырчыны да бирегә чакырыйк. Ах дигән җырчыны. Ришат Төхвәтуллин. Ришат Төхвәтуллин. Ах бит, әйме? Без Ришат бераз бүген ошаган. Ришат, син Гүзәл Уразованың иҗатын яратасыңмы? Җырларын беләсеңме? Беләм, әлбәттә. Әйдә тикшереп карыйбыз. Әйдәгез тикшереп карыйбыз. Мин сиңа хәзер бер уен тәкъдим итәм. Менә Муса безгә Гүзәлнең берәр популяр җырының берничә нотасын бирер. Тукта, тукта әле бирмә, яме? Кайсыбыз белә? Мин әлеге җырны 7 нотадан беләчәкмен. Ришат, 6 сүзе синнән булырга тиеш. Искәндәр уйнамый просто. Ярар, мин 5-тән. Ә, 5-тән, күрдеңме сиңа? Сразу сикерде, әйме? Сикерде. Мин 4-тән белә алырмын микән, булашасың? Кая? 4-тән беләм. Нишләвең инде? Ришат, әйт әле. Угадывай диген. Әйдә әле, Гөлназ. Әйдә әле? Әйдә әле. Бу бит сиңа дигән интерактив иде. Менә эләктеме? Менә комсызлык. Бу бит сценарий авторы. Комсызлык. Ул сиңа 5 дигән бит. Кая Тукта, без сценарий буенча бармыйбыз бит. Ну ярай, әйдә уйнап кара. Сиңа Ә мин беләм. Чөнки Мусага мин үзем әйтеп куйдым сценарист буларак. Мәхәббәт ул шундый, шулай бит, димме? Муса, син миңа бик куркыныч карыйсың, шулай бит, димме? Шулай. Мин җиңүче! Көтмәгән идем, шаккаттырды. Ришат, мин сине көтмәгән идем. Но син молодец. Ришат Төхвәтуллин сәхнәдә калдырабыз. Зур рәхмәт сезгә. Иң яраткан җырларым берсе. Хәтта Гүзәлгә дә туры килә торган җыр. Авыр минутларда ярдәм итә торган җыр. Марат Кәбиров сүзләренә Ризван Хәкимов иҗат иткән җыр Агым суга. Элек китек булса да, булса да тирән яра. Керфегең түбән кадама, агым суларга кара. Өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара. Никадәр авыр булса да, агым су юлын таба. Өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара. Никадәр авыр булса да, агым су юлын таба. Булыр инде бу дөньяның тетрәнеп алган чагы, дер селкенеп алган чагы, утларга салган чагы. Өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара. Никадәр авыр булса да, агым су юлын таба. Өметләрең өзелгәндә, аккан суларга кара. Никадәр авыр булса да, агым су юлын таба. Дөньялар нинди булса да, бары чыдарга кала. Сабырлыкларың сынганда, агым суларга кара. Сабырлыгыңны сындырма, аккан суларга кара. Никадәр авыр булса да, агым су юлын таба. Сабырлыгыңны сындырма, аккан суларга кара. Никадәр авыр булса да, агым су юлын таба. Никадәр авыр булса да, агым су юлын таба. Тагы да яраткан җырларымның берсе. Зәңгәр күзләр. Зәңгәр күзләреңдә тирән сер бар, Күңел көзгесеннән карыйсың. Шул күзләрдә өмет уты минем, Китәм дисең, нигә калмыйсың? Күккә тиңлим икән инде сине, Әллә тирән диңгез карашың, Күзләремне күзләреңнән алмай, Хыял томанында торышым. Күккә тиңлим икән инде сине, Әллә тирән диңгез карашың, Күзләремне күзләреңнән алмай, Хыял томанында торышым. Син карасаң миңа гына кара, Күрмә зинһар миннән бүтәнне. Җилгә каршы сине озата чыгам, Мәңге исләремдә калыр инде. Күккә тиңлим икән инде сине, Әллә тирән диңгез карашың, Күзләремне күзләреңнән алмай, Хыял томанында торышым. Күккә тиңлим икән инде сине, Әллә тирән диңгез карашың, Күзләремне күзләреңнән алмай, Хыял томанында торышым. Күккә тиңлим икән инде сине, Әллә тирән диңгез карашың, Күзләремне күзләреңнән алмай, Хыял томанында торышым. Ришат Тухватуллин. Зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Гүзәлне дә сәхнә түренә чакырасым килә. Күп сөйләмим. Хөрмәтле, яраткан җырчыбыз Гүзәл. Чын күңелдән сине әлбәттә туган көнең белән тәбриклисем килә. Безнең эстрадабызга син агым су сымак салмак кына түгел, ә чыннан да менә ташкын кебек иң югары урында, сәхнәнең югары урында үзенең урынын алдың. Менә шоу-бизнесның никадәр авырлыгын үземнең тәҗрибәмнән чыгып беләм. Шуңа карамастан син башыңны югары күтәреп, бирешмичә шушы авырлыкларны кичереп чыккан кеше. Һәм инде менә шушының белән син һәрберебезгә дә, күп кенә кешегә дә үрнәк. Әле яшь булуыңа карамастан, син югары дәрәҗәләргә ирешкән кеше. Ул, әлбәттә, беренчедә югары сәнгатьтә, сәхнәдә синең урының. Һәм әлбәттә, ул синең гаиләң. Берсеннән берсе матур балаларың булуың белән син бик бәхетле һәм инде әйтүемчә бик үрнәкле шәхесебез. Менә мин Илдарга ак көнләшү белән көнләшәм. Чыннан да синең кебек тормыш иптәшен табырга хыялым бар. 30-га җиттем. Бик җиңел түгел икән. Андыйлар бик сирәк. Телисем килә сиңа бетмәс, саекмас иҗат уңышлары, гаилә бәхете һәм иң мөһиме эш кенә түгел, ә хатын-кыз бәхете дә телисем килә. Зур рәхмәт сиңа туган көнең белән. Гүзәл Уразова. Ришат Тухватуллин. Иң яраткан җырчыларымның берсе. Тизрәк үзенең сөйгән ярын табып, бәхетле, мул тормышларда яшәргә язсын. Рәхмәт, дустым. Рәхмәт сезгә, дуслар. Гүзәл, алай димә. Иң яраткан җырчың хәзер чыга синең. Хәзер чыгачак әлеге сәхнәгә. Гүзәлнең иң яраткан җырчысын көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Җырчысын белмим, но иң яратканы Илдар Хакимов сәхнәдә. Әлбәттә, минем җаным. Сөеклем, миңа син генә кирәк бу тормышта. Син һәм безнең бәхет. Әлбәттә, мин сине яратам. Синең өчен җырлыйм. Рәхмәт, җаным. Сагынып яна йөрәк, очрашабыз ник сирәк. Яшәр өчен, яшьнәр өчен миңа бары син кирәк. Сиңа барыр юлымда үсә куе тал тирәк. Адаштырмас өчен юлда миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Гүзәл өчен, дуслар! Сәлам килә үзең юк, өзелә шуңа үзәк. Серләремне сөйләр өчен миңа бары син кирәк. Яратулы караштан гөлләр үсә тизрәк. Иң матурын бирер өчен миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Йөгереп менәр идем таулары биегерәк. Шунда бергә менәр өчен миңа бары син кирәк. Авыр чаклар килгәндә булырмын сиңа терәк. Сынауларны узар өчен миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Сез генә кирәк. Сөеклем дә чыгып килә. Кая минем җөрәк маем? Җан яраткан ярлар белән бергә гомергә. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың җанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, сиңа алып барырлар юлларым. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың җанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, сиңа алып барырлар юлларым. Рәхмәт, җаным! Мин сине яратам. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың җанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, сиңа алып барырлар юлларым. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың җанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, сиңа алып барырлар юлларым. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың җанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, сиңа алып барырлар юлларым. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, нурлар булып кабындың җанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, сиңа алып барырлар юлларым. Эй, Казан! Аха, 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 эй. Аха, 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 эй. Яшәгез мәхәббәттә! Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов. Сөеклем. Сине әлбәттә бүген Рәсәйнең нинди генә төбәкләреннән котларга килмәделәр. О. О. Бик зур рәхмәт. Ой, Ого. Марсель! Рәхмәт, Чәчәкләр дустым. сиңа. Өстәл Коробкалар табак. миңа. Бирмиләр коробкасын да. Дуслар, чыннан да бик матур торт чыгарып куйдылар. Туймазыларым да Туймазы монда. Рамил Халиуллин, дуслар. Миңа булмаса. Бу Җаным. мин менә әйттем бит бир дип. Рәхмәт. Рәхмәт, Рамил дустым, чын күңелдән. Дус, сөеклем, кара әле. Ә, Бу тортның кемнән икәнлеген беләсезме, Илдар? Нишләп белмәсен инде? Бу сюрприз. Моны Гүзәл Абый, белми. җаным. Ого, нинди экстравагантный мужик. Балайларга килә әле ул, кара. Ни, сөеклем, безнең Ярар, сөйләшеп беттегез дә. Әйе, безнең вакыт бар бит. Братан, миңа да бар, что ли? Вау! О, ты что? Рәхмәт яусын. Рәхмәт. Абый, Миңа бу рәхмәт. калганыдыр инде теге. Амин, Дуслар, шулай булсын, абый. Флюра апабыз сәхнә артына басып тора. Флюра апа, рәхим ит әле. Зинһар сәхнәгә безнең Казанда эшләүче, безнең даими администраторыбыз, концертларыбызның инде хуҗабикәсе дип әйтсәк тә була. Ничә еллар үзебезнең концертларыбызны оештырып, Флюра апа, сиңа инде сүзне бирәсебез килә. Хөрмәтле Гүзәл сеңлем, сине туган көнең белән тәбрик итәбез. Сиңа саулык, сәламәтлек, шушылай тулы заллар, тугры тамашачы, гаилә бәхете. Ходай сине ташламасын. Менә шул бездән теләк. Менә сиңа Алла кечкенә бирсә, генә безнең шулай бит. Торт. О, торт шәп булган. Бу безнең Флюра апа. әниебез. Казанда нинди генә концертларыбыз булмаса, ул безнең администраторыбыз, оештыручыбыз белән бик хөрмәт итәбез. Флюра апабыз, сез аны Флюра апа. барыгыз да беләсездер. Алкышлагыз әле, дуслар. Ул һәрвакыт менә артта басып кала. Кызганып шулай матурлап көтеп тора безнең. Безнең өчен җан атып яши. Шуңа күрә рәхмәт яусын сиңа. Мин Рәхмәт, сезне Флюра бик нык апа. яратам. Чын Алкышлар, күңелдән. торт өчен. Ну, мин башы Бик көтмәгән күп идем. кешеләргә рәхмәтләремне әйтеп китәсем килә. Мин дә рәхмәт әйтәм, Гүзәл дә әлбәттә әйтер. Инде беренчедән менә шушы сәхнәне матур итеп бизәгән Уфадан якташларым, дусларым инде бик күп еллар эшләгән Фәрхәткә зур рәхмәтемне белдерәм. Әлбәттә, Туган тел телеканалын әйтеп уздык. Мин дә Азат Галнуровичка безнең туры трансляция бара, дуслар. Безне 100 меңнән артык кеше карый хәзерге вакытта. Кайсы камерага кул булырга белмим. Азат Галнурович, сезгә сәлам, туган телгә, туган якларга. Һәм дә инде безнең Матур ТВ, безнең бүген концертта эшли. Чыннан да һәм Гөлназ белән Искәндәргә зур рәхмәт. Искиткеч алып бардылар бит. Дуслар. Болай гына тора ул. Без аларга гашыйк, молодцы алар. Гөлназ белән Искәндәрдән башка мин бу концертны күз алга китермәгән идем. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә. Шулай матурлап бизәгәнегез өчен. Сез уйламагыз, хәзер рәхмәтләр әйтәбез дә, саубуллашабыз дип, без бит әле шалт итеп нокта куярга тиешбез, димме? Җырлап, яхшы итеп, бөтен кеше әлеге туган көнне истә калдырырлык итеп. Тамашачылар! Бөтен артистларны сәхнәгә чакырабыз! Кем биеме шул Казан! Рәхмәт! Ну, туфлины киеп чыкты. Ну, салам туфлины. Кирәкми, потому что. Килеп бас яныма, дәрт кермәсме җаныма? Мин дә чыгып биим микән дип шушы залда утырма. Килеп бас яныма, бир кулыңны кулыма. Бик әйдә бер әйләнеп бәйрәм хакына. Бас, бас, әйдә бас, бер булмаса ике бас. Баса, баса безнең татар ике түгел өчле бас. Баса, баса безнең татар ике түгел өчле бас. Менә шулай рәхмәт дуслар, безне зурлап килгәнегез өчен. Сездән башка бу бәйрәм булмас иде. Шушы дусларымнан башка, әти-әниләрем, якыннарымнан башка. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Барчагызны һәрвакыт шушы залларда көтәбез. Уразова! Сине яр, мине яр, без икебез дә бер пар. Бәхет шатлык алып килсен безгә язмышлар. Бас, бас, әйдә бас, бер булмаса ике бас. Менә шулай биергә кирәк давай бергә дуслар. Баса, баса безнең татар ике түгел өчле бас. Баса, баса безнекеләр ике түгел унны бас. Рәхмәт дуслар. Чәй эчәргә килерсез, яме? Дуслар, барыбыз бергә басып бии-бии тора алабыз. Һей! Һей, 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 һей. Менә арттагылар дөрес эшлиләр. Сез биеми торганнар да. Синең бар, мине бар, арабызда бар да бар. Кем булсак та бу биюдә һәммәбез дуслар. Сине бар, мине бар, арабызда бар да бар. Кем булсак та бу биюдә. Әйдә, дуслар, бас, бас, әйдә, бас, бер булмаса ике бар. Баса, баса безнең татар ике түгел өчле бас. Баса, баса безнекеләр ике түгел унны бас. Баса, баса безнекеләр ике түгел егермене бас Казанда бар. Кем булсак та бу биюдә һәммәбез дуслар. Баса, баса безнекеләр ике түгел унны бас. Яндыра торган, биетә торган Гүзәл Уразова! Туган көнең белән! Ура! Рәхмәт, рәхмәт! Мең яшәгез, рәхәт яшәгез, бай яшәгез, дуслар, рәхмәт зурлаганыгыз өчен. Ходай Тәгалә меңләтә зурласын. Барчагызны үбәм, кочам, яратам. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Рәхмәт. Әстәгъфирулла. Самир, үтерәсең. Сөйләрләр инде хәзер. Туфлиен күтәреп кайтып китте дип. Рәхмәт, дуслар. Татар халкының иң яраткан җырчыларының берсе Гүзәл Уразова! Бөтен зал сиңа, Гүзәл. Бүгенгесе көндә озын гомер, саулык, сәламәтлек һәм зур, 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 зур бетмәс иҗади уңышлар һәм кабатланмас моңын мең яшәсен. Рәхмәт, Казан! Туган көне белән Гүзәлне! Рәхмәт! Рәхмәт яусын, барчагызны яратабыз. Исәнлектә, саулыкта очрашырга язсын.